Been in my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I had my chance and kicking my face, but I'm coming through. Tipken yaşlıkka Keylep günlerini Dünyanı жылыта Bizning kaynarlı Bizning kıyılı Kanıp yıraktan isteyen yılmaya yaktırıp bir
Койнар алкышлар Эльмир Низамов, Зарина Вильданова, Роберт Муртазин, Лейсан Арсентьева, Вячеслав Дагаев. Һәм инде бүген безнең белән кич дәвамында булучы сахар төркеме, ягъни шикәр төркеме. Кадерле дуслар, безнең уртак тыңлашларыбызга үз хезмәтләрне белән гаять зур өлеш керткән кешеләрне, безнең җиңүчеләрне каршы алыгыз. Алкышлап каршы алыгыз Самрух 2017 ел премиясының финалистлары. Итак, встречайте бурными аплодисментами финалистов ежегодной премии «Самрух 2017». Сезнең кайнар алкышлар. Dostlarımızın güçlü alkışlarımız «Samruh 2017 yıl премиясының финалистлары. Еще раз ваши бурные аплодисменты финалистам премии «Самрух 2017». Hayırlı kиш, исәнмесез, кадерле дуслар, сәлкеш, әйдаманнар, баш җитәкләр, сәләт берләшмәсенең активистлары, ветераннары, исәнмесез, хәерле киш, хөрмәтле кунакларыбыз һәм остазларыбыз. Шунда исәнмесез, добрый вечер. Сәләтнең сәләтле яшьләрен бүләкләү Самрух 2017 ел премиясында сезне сәламләүегезгә шиксез шатбыз. Әйдәгез үз-үзебезгә һәм зарыгып көтеп алынган шушы вакыйга хөрмәтенә бер гөрләтеп алкышлап алыйк әле. Сәләт! Сәлам! Сегодня мы подводим итоги работы движения «Салят» за 2017 год. Говорим спасибо и награждаем тех, кто своей активностью и трудом развивается сам и, конечно же, развивает «Салят». Совершенно верно. И особенно символично, что это происходит сегодня, 8 февраля, в День науки. Сәләт бит ул уку укыту мөхите. Нәкъ шулай, Ислам, нәкъ шулай. Әйе, акыл, рух һәм тел берлеге дияр идем мин. Юк, нәрсә син, нәрсә? Мин нәрсәдер дөрес әйтмәдем әле, көләсең. Юк, менә әдип әлегенә акыл, рух телгән тыш тагын минемчә матурлык дигән төшенчәне тәкъдим итәргә кирәк. Бүген залда бөтенсе шундый матур, шуңа күрә сәләт мөхите ул акыл, рух, тел һәм матурлык мөхите. Кызларга да үзләренә туры килгән төшенчәне табу күпкә җиңелрәк булыр минемчә. Монда көлергә кирәк иде, Ислам Әйе, шаярды. көлеп алыйк, көлеп алыйк. Хәзер бик кызык иде. Аның шунда шикарный мәзәкләре, молодец, Ислам. Бүген без 2017 елга нәтиҗә ясыйбыз һәм безнең алдыбызда гади булмаган бурыч тора. Шушы үткән елдагы иң истә калган моментларны, мизгелләрне искә төшерергә кирәк. Бу әлбәттә сәләт клубы чаралары. Фәнсәр мәктәбенең күчмә сессия һәм конференциялары, Олимп мәктәбе, Сана клубның IT лабораториясе, безнең фикер дискуссия клубы. Шулай ук Бика Фест, Әйдаманнар мәктәбе, Сәләт Монреаль, җәйге аланнар һәм башка бик күп мизгелләр. Әйтегез әле, кем бу чараларда катнашты, алкышлап алыгыз әле. Сез мондамы? О! Алайса сез теге беренче тапкыр ишеткән кешеләр кебек утырасыз бу турыда. Хәзер ышанабыз. Әйдәгез әле бергәләп искә төшерик. 2017 елда нинди яңалыклар булды? Итак, самые яркие моменты 2017 года. Внимание на экран. Игътибар экранга. Сәләт хәрәкәте. Татарстан Республикасы балалары һәм яшьләрнең интеллектуаль иҗат потенциалын ачу һәм үстерү системасы. Хөкүмәтебез һәм шәхсән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән 2017 елда Сәләт хәрәкәте тарафыннан 50дән артык проект башкарылды. Татарстан, Башкортстан,
Чувашия һәм Самара төбәкләрендә 23 сәламәтләндерү аланы эшләде. Төбәк-ара Болгар туган тел форумы, халыкара уку-укыту сәләт яшьләр форумы, Иске Казан җыены, Казан саммит кысаларында ислам илләренең яшь эшмәкәрләр форумы уздырылды. Татарстан, Чувашия, Башкортстан республикаларында, Самара өлкәсендә 15 сәләт клубы үз эшчәнлеген алып бара. 2017 елда инде традициягә үрелгән сәләтне туплаучы, бер система итүче проектлар буларак мәшһүр академик Мәхмүтов исемендәге Фәнсар мәктәбе һәм Әйдаманнар мәктәбе уздырылды. Әйдаманнар мәктәбе сәләтнең җәйге проектлар өчен 300 әйдаман әзерләде. Сәләтнең меңләгән катнашучылар өчен биләрдә ел әйләнәсе эшләүче сәләтле балалар һәм яшьләрнең Фәнсар фән һәм мәгариф үзәгендә һәр атна сайын сәләтнең төрле проектлар уздырылып килә. Яңа проектларның кайберләрен искә төшереп үтик. Сәләт биләр форумының информацион технологиялар сменасы. Канаданың Монреаль шәһәрендә уздырылган сәләт аланы. Сәләт клубының сәләтчеләр мәктәбе. Сәләт Википедия хәрәкәте. Талантлар университеты белән берлектә оештырылган Дөнья талантлары халыкара семинары. 2017 елда сәләт 15 меңнән артык сәләтле баланы, яшьләрне һәм укытучыларны берләштерде. Шулай итеп, 2017 елның нәтиҗәләрен без бүген ясыйбыз. Сәләт мөмкинлекләр мөхите, акыл, рух, тел берлеге. Kıskaca etkende uzman yolda şunday zor aşışlarga, яңалыкларга һәм инде үзгәрешләргә бай ел булды. Әйнәк шулай, без инде дәвам итәбез Гөлназ менә беләсеңме, кемдер өчен минемчә якынча 15-20 меңнән монда пар утырган кешеләргә сәләт ул икенче ярамны табу урыны. Бармандылар, бармында сәләт парлары. Сез мондамы? Ветераннар арасыннан мин андыйларны беләм, алар бик күп. Чыннан да алар бик күп. Менә узган елны биредә мин белгән 5 сәләт гаиләсе барлыкка килде. Әйтегез әле, аларны алкышлап котлыйк. 5 Сәләт, октябрь булыр, һәйшенә тапкырлык, без бүген бәйрәмгә дип җыелдык һәм шул исәптән без Вәлиевлар гаиләсен дә котлыйк әле, чөнки алар сәләттә танышмасалар да барыбер дә яшь гаилә. Яшь гаилә сәләттә бик күп вакыт уздыра. Ярый, без инде дәвам итәбез, а мы продолжаем. Я предлагаю еще более громкими аплодисментами поприветствовать наших ключевых партнеров, без которых успехи сәләт не были бы возможны. Действительно, давайте аплодировать, поддерживать. Большое спасибо правительству Республики Татарстан, Министерству по делам молодежи и спорту, Министерству образования и науки, Министерству культуры, Министерству строительства, Министерству экологии и природных ресурсов Республики Татарстан, а также всем, кто нас поддерживает и помогает. Бик зур рахмәт! Һәм инде әлбәттә, хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургалиулы Миңнехановка һәрдаим ярдәм күрсәтеп тору өчен аерым рәхмәт һәм алкышлар. Инде бүгенге премияны 2017 елда сәләт эшчәнлегендә үзен үрнәк итеп күрсәткәннәргә махсус стипендия тапшырудан башлап җибәрәсе килә. Нәкъ шулай, премияны рәсми рәвештә ачык дип игълан итәргә, сәләт стипендияләрен тапшырыр өчен сәхнәгә сәләт проектлары җитәкчесе Әдип Әлмир Җәүдәт абый Сөләйманов чакырыла. Җәүдәт абый Сөләйманов!
рәхмәт. Әйдәгез утырышыйк, башлыйк. Бу номер түгел, шуңа күрә озакка сузып булмый. Мин сезне күрер өчен моннан чыгып бастым. Рәхмәтләрне әйтеп. Сезгә бүгенге сәләт ошыймы? Шынлапмы? Миңа да ошый. Ә нигә ошый? Чөнки бүгенге сәләт ул сез, ул без. Чөнки бүгенге сәләт ул инде 25 ел элек үзенең теге тамырларын, ырлыгын салып, үзенең кәүсәсен үстерә башлаган сәләт. Биредә сез балалар, мәктәп балалары, сәлкешләр, мин сезне сәламлыйм һәм рәхмәт әйтәм. Биредә үзләре дә сәлкеш булып, менә бүгенге көндә сәләтне үстерүче, алып баручы, сезнең күңелегезне күрүче, безгә дә шуны күрсәтүче әйдаманнар һәм баш җитәкләр, аларга сәлам һәм рәхмәт. Рәхмәт барлык ярдәм итүчеләргә, ата-аналарга, шундый балалар өчен әти-әниләргә. Рәхмәт безнең укытучыларыбызга. Рәхмәт монда бүген безнең белән булган, һәм әле монда булмаган дусларыбызга, бүгенге кунакларыбызга монда. Монда булган кунаклар, ул кунаклар гына түгел. Ул безнең сәләтне учларында үстерүчеләр. Һәрберебезне берәмләп, кайгыртып, ярдәм итеп торучылар. Алар булай карасаң, әйтелде кемнәр безгә ярдәм итә дип. Һәрберсе саналды. Әмма мин шуларның берничәсен әйтәсем килә. Беренчедән, без Фәннәр академиясе һәм Казан университеты, федераль университеты кушагында барлыкка килдек. Һәм шуның белән анда укытучылар, анда галимнәр белән бергә үсәбез. Аларга кул чабыйк. Бүген фән көне. Сәләт ул фән, мәгариф оясы. Шуңа да рәхмәт укытучыларыбызга. Рәхмәт безнең яшьләр министрлыгына. Алар белән бергә без һәрбер адымыбызны, бу юлыбызны үттек, 25 ел юлыбызны. Без быел былтыргы эшләребезгә нәтиҗә ясасак та, әгәр без шуны әйтмәсәк, алда безнең нинди ярдәмнәр булды, кемнәр белән булдык димәсәк, ул дөрес булмас иде. Шуңа да мин әйтергә тиеш рәхмәтемне яшьләр комитетына һәм андагы төрле юнәлештәге эшләүче активистларга мин аларны күрәм. Менә студент лигасы булсын, студентлар һәм башкалар. Бик зур рәхмәт. Кул чабабыз. Бик зур рәхмәт мәгариф министрлыгына. Огромное спасибо. Конечно, мы же образовательное пространство. Мы пространство науки. Детей, которые тянутся в науку. И, конечно же, рука об руку. Вместе с Министерством образования, вместе со всей республикой. И огромное спасибо Министерству образования и науки. Кул чабабызмы? Рәхмәт укытучыларыбызга, рәхмәт спонсорларыбызга. Рәхмәт, әгәр мин ялгыш кемдә булсын дип калдырган булсам, үзем монда ишетмәгән булса, ул кешеләргә дә. Рәхмәт. Сәләт бүген бар. Сәләтнең киләчәге бар. Аның нигезендә сезнең быелгы 17нче елдагы тырышып эшләвегез, нәксез булганга сәләт, бүгенге сәләт шундый. Һәм без бүген үзебезнең шибиләребез, шибешләребезне барлыйбыз. Карыйбыз кайсы әтәч булдыра төшкән икән. Аларны без яхшы сугыштырдык, ноябрьдән башлап, сайлап алып. Һәм кемнәр алар? Хәзер аларны тиздән күрәчәкбез. Рәхмәтләрем белән мин тагы да сезгә көч, куәт телим, саулык телим. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Татар телебез яңгырап торсын. Рус телен без башкалардан әйбәтрәк белик, ничек белгәнчә, һәр вакыт. Һәм инглиз телендә менә ничек җырлап бирделәр, матур иттереп. Һәр вакыт җырлап та, сөйләшеп тә яшик. Дөнья безнең белән, без инглиз телен беләбез. Россия һәм башка теге рус телле дөнья безнең белән, чөнки без рус телен әйбәт беләбез. Һәм татар дөньясы үзебезнеке, чөнки без үзебез татар телен камил дәрәҗәдә беләбез, шуңа омтылабыз, һәм аны үстерәчәкбез, һәм без бердәм. Саулыклар. Рәхмәт сезгә.
Амин шулай булсын. Сезгә рәхмәт Җәүдәт абый. Хәзер инде Бүген барыгыз да җиңүчеләр, мен шуны әйтәсем килә иде менә. Монда әтәчләрне билгеләсәк тә, аларга без теге безнең призларны бирсәк тә, белегез, сез барыгыз да шул бер генә әтәштән дә ким түгел. Бөтенебез биредә җиңүчеләр. Һәм әлбәттә, сәләттә һәрбер кеше бер-берсе өчен шатлана, шулай бит чын күңеленнән. Шатланабыз, ял итәбез. Бүген без энергия туплап, тагы да киләсе елга әзерләргә кайтып китәчәкбез иншалла. Бердәм булып. Җәүдәт абый, ашыкмагыз сәхнәдән китәргә, чөнки нәкъ менә сез хәзер махсус стипендияләрне тапшырырсыз да. Димәк, кемнәрне чакырабыз сәхнәгә? Димәк, бу сәхнәгә чакырыла Сәлкеш, Әйдаман, өлкән Әйдаман, сәләт кулпаларының өлкән кураторы Әхмәтова Алия. Алиягә кайнар алкышлар. Әхмәтова Алия, сәләт кулпаларының өлкән кураторы. Һәм шулай ул без сәхнәгә махсус стипендиягә ия булган тагын бер кешене дәшәбез. Сәлкеш, Әйдаман, Айзирә Кәримуллина. Алкышлыйбыз. Сәләт стипендиясе лауреатлары. Нәкъ шулай. Әлбәттә безнең котлаулар, әлбәттә кайнар алкышлар һәм истәлеккә фото. Әйдәгез, күмәк фото ясыйбыз, сделаем общее фото на память под наши бурные аплодисменты. Бик рәхмәт, кызларны котлыйбыз. Өзем теге завидуйте басып торам. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Шулай итеп, безнең премия рәсми рәвештә старт алды, башланып китте дип әйтә алабыз һәм хәзер без инде иңнәрне билгеләргә әзербез. Нәкъ шулай, кадерле дуслар, менә залда дулкынлану артканнан арта бара бугай. Аеруча менә кайда сез финалистлар? Менә ул якта минемчә дулкынлану артканнан арта бара, чынлап та. Гаҗәпләнергә җирлек юк, шулай бит, чөнки бүгенге чараның төп шәхесләре нәкъ менә безнең финалистларыбыз. Һәм инде без ел Әйдаманы номинациясының бүләкләү өлешенә нәкъ менә хәзер күчербез дә. Совершенно верно, Эйдаман года. Это одна из самых ключевых номинаций, потому что мы чествуем тех, кто является примером и ориентиром для детей, тех, кто знакомит детей с миром Сәләт, с его принципами, формируя пространство для их самореализации и развития. Инде бер кешегә дә сер түгелдер, факт буларак әйтеп китик, бүгенге Әйдаманнарның 90% кайчандыр бит Сәлкеш булган. Һәм шуңа күрә нәкъ менә шушы номинациядә конкуренция көчле дә. Җәүдәт абый әйтмешли, әтәчләр кебек алар бүген бер-берсенә каршы булачак. Ел Әйдаманы. Әйдаманнар ярышы кысаларында билгеләнде. Итак, дорогие друзья, внимание на экран. Финалисты премии «Самрух» в номинации «Ел Эйдамана». Ихтибар экранга. Сәлем, мин Айгөл Вәлиуллина, Сәләттә 2013 елдан. Сәләт Раушан, Сәләт Самара аланнарында булдым. Әйдаман эшендә иң мөһиме ул кеше нинди булса да аны кабул итү. Иң зур уңышым күп кенә Сәләт проектларында оештыручы буларак катнашу. Иң зур казанышым Самрух ел премиясендә катнашу. Мин Ләйсән Сафина, Сәләттә 2014 елдан бирле Сәләт Санак һәм Сәләт Батыр аланнарында булдым. Әйдаман эшендә иң мөһиме ул үз балаларыңны аңлый белү. Әйдаман буларак иң зур уңышым ул да булса 2нче дәрәҗә алу. Иң якты хәтирә ул төркем белән төрле уеннар уйнау һәм балаларның якты күзләрен һәм аларның көләч йөзләрен күрү ул да булса бик зур бәхет. Иң зур казанышым ул үз курку хисемне җиңә белү. Мин Миләүшә Сиражиева. Минемчә, Әйдаман эшендә иң мөһиме ул эчкерсез, саф булу. Әйдаман буларак иң зур уңышым ул смена ахырында балалардан «Апа, без сезне мәңге онытмабыз», әти-әниләреннән рәхмәт сүзләрен ишетү. Әйдаман буларак күңелдә калган иң якты хәтирәм ул быел безгә малайлар тәкъдим ясадылар. Юк, курыкмагыз. Ул бары тик 2нче елга
аларның Әйдәман апалары булырга тәкъдим. Әйдәман эшендә иң мөһиме ул әлбәттә сәлкешләр белән эшкерсез, саф булу. Сәлкешләр, мин сезне яратам. Әйдәман ул терәк. Барлык сәлкешләрнең дөньяларын берләштерүче апа яки абый. Әйдәман ул аз йоклый торган, ләкин үзенең эшеннән ләззәт таба торган кеше. Беләсең, игътибар итмәдеңме? Финалда кызлар гына, егетләр, Мен әйме күргән идем джентльменнар. берничә егет, ләкин алар чыкмады. Олар джентльмендар, олар урын бирделәр финалда. Ярый, без давам итәбез, мы продолжаем. И для награждения победителя премии «Самрух» 2017 в номинации «Эйдаман года» на сцену приглашается первый заместитель министра образования и науки Республики Татарстан Поминов Андрей Иванович. Встречайте бурными аплодисментами. Мне очень приятно находиться в этом зале, в этой энергии молодых и талантливых людей. Символично, что начиная с 2015 года движение «Салят» подводит итоги своей работы за год именно вручением премии «Самрух». Премии самым талантливым, самым умным, самым продвинутым ребятам из нашей республики. Я буду вручать премию в одной номинации «Вожатый года». Но я знаю, что во всех 8 номинациях, по которым вручается премия «Самрух», в основе каждой из этих номинаций лежит любовь к своему краю, к своей родине, к своей культуре и к своему языку. И вот это очень символично и очень здорово. Огромные слова благодарности у меня основателям движения «Салят», основателям премии «Самрух», ну и прежде всего генератору этого движения Джавдет Шевкетовичу. Джавдет Шевкетович, еще раз вам, у меня очень личное отношение, очень теплое отношение с ним, и я надеюсь, что это взаимно. Я уверен, что все победители и все финалисты этой премии, которые присутствуют в этом зале или отсутствуют по каким-то причинам, действительно станут или уже стали членами команды «Салят». А команда «Салят» — это будущее нашей республики. С праздником всех! Спасибо! Спасибо большое. огромное. Мы приступим к награждению. Итак, номинация «Ел Эйдамана». Ничего уйлайсыз, бұл номинацияда кім жеңешек? Бармы жон атарлар мында? Кім үшін жон ата? Yok, білесің, бүтін кішіде тіге не кейірінкілі қазір несін? Это бұл история. Кім жеңе? Исімін айтыңыз. Вариантлар көп. Поэтому мы не будем заставлять вас ждать, тянуть. Итак, в номинации «Ел Эйдамана» победителем становится Айгуль Валиуллина. Ваши бурные аплодисменты победительница в номинации «Ел Эйдамана» Валиуллина Айгуль. Сәмрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр. Фан сәләт бейс мәйданчыгыннан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән төп бүләк. Сәмрух сынын ала һәм безнең көчле алкышларыбызга ия була. Ребята, наши бурные аплодисменты. Также победитель номинации награждается сертификатом в творческую студию «Беседка». Наши поздравления безнең коталар җиңүче Валиуллина Айгуль. Александр Иванович, спасибо вам большое. Мы вас провожаем на ваше место. Также подборные аплодисменты, конечно же.
шулай әкрен-әкренләп біз җиңүчеләрнең исемнәрен шише башладык. Ислам, син Самрух премиясе җиңүчеләренә fund.salat.biz сайтына кіріп, үзеңнең ярдәмеңне күрсәтәме? Әлбәттә, Гөлнас, әлбәттә, кулис артынан кергәч, беләсең, мин тагын кабат ярдәм итәм. 3443 номерына SMS җибәрәчәкмен. Менә шулай. Һәм? Нәрсә һәм? Һәм анда нинди сон язачаксың? 100 суммы, 1000-ми, 10,000-ми, ничә сум? Менә монысы... Ничә сум әзерләп алып килдең бүген? Юк, онсы картада, онсы сер булып калсын. Чынлыкта әлеге эштә иң мөһиме ул катнашу. Бу бит безнең белән бергә сәләт үстерүче бүгенге җиңүчеләргә ярдәм итәргә менә дигән мөмкинлек. Прямо сейчас мы попросим наших видеорежиссеров показать картинку с сайта fund.salat.biz, чтобы увидеть призовой фонд премии «Самрух 2017», который мы своими силами как раз-таки сформулировали. Итак, посмотрим на экран. Вот эта сумма! 127 150 рублей. Давайте 127 мең! 150 сум акча җыелган, дусларның, бу бик зур сан. Бу түгәрәк сан, һәм моңа алкышларга кирәк. Ребята, этому событию надо поаплодировать и повторим, что мы вместе сформировали этот призовой фонд. Әйе, рәхмәт сезгә шушы фондка өлешегезне керткәнегез өчен. Һәм кемдер әле кертеп өлгермәгән икән, яисә тагын кертү теләге туган икән. Яисә әле менә хәзер сез хәзер үк SMS җибәргә телисез икән, рәхим итегез. Хәзер дә бу эшне башкарырга әле соң түгел. Димәк, fund.salat.biz сайтына кирип, менә хәзер үк җиңүчеләргә сез дә үзегезнең акчалата ярдәмегезне кертә аласыз. Әйе, тагын бер кат алкышлар. И как там поется в песне «Зур этәргеч булыр сәләт төзелешендә» Шуңа әйт күршеңгә якын булган кешеңә. Минемчә, бу видеоны, клипны караган кешеләр бу залда бардыр. Бармы алар залда? Булсалар, булмасалар да мин хәзер әлеге клипны кабаттан карап китәргә тәкъдим итәм. Димәк, игътибар экранга. Эй, ага. Самрух премиясы 2017. Fondsalat.biz Ушел безнең агымга. Премия Самрух уже в который раз соберет самых лучших, объединив всех нас. Поддержи проект, инвестируй в талант. Скорее кликай по ссылке и заходи на сайт. Зур этәргеч булыр сәләт төзелешендә. Шуңа әйт күршеңә якын булган кешеңә. Ушыл әйдә агымга, безнең белән җырла. Чөнки Самрух киләчәге синнән дә бик тора. Синең белән җитеп калгатна, күкнең йөзеп киттек югары. Биеклеккә күтәреп безне Самрух кошы, бу Самрух кошы. Дустым, әйе, син. Менә бу сылтамага бас. Әй, менә хәзер. Присоединяйся сейчас. Поддержи проект. Fund.salat.biz рәхим итегез. Без үзебезнең премияны дәвам итик һәм Ислам, синең абыең яисә апаң бармы? Юк, минем сеңлем генә бар, ялгышмасам Алия, кайдадыр монда залда. Алия, сәлам сиңа. Кайда син? Иң арткы рәткә утырткан сеңлесен. Менә абый дип аталаймы? Мин әйтәсем килә, алдагы номинациянә менә синең турында, чөнки ул өлкән дип атала. Окей, ярый. Синең моны нәрсәгә сөйләгәнеңне мин аңладым. Хөрмәтле дуслар, киләсе геройларның 10-12, кайберләрнең хәтта 20 кечкенә сеңелләре һәм энекәшләре бар. Чыннан да күп балалы гаиләләр. Чынлап та шулай, киләсе номинация кысаларында рәхмәтләребезне без өлкән әйдәманнарга белдерәбез. Шулай эшлик тә, әйдәгез барыбыз бергә җәйге аланнарны булдыручы командаларга, барлык әйдәманнарга, баш җитәкләргә, базалар директорларына рәхмәт дип әйтик. Әйдәгез хәзер үк бергә. Әйдәгез бергә. Рәхмәт! Итак, внимание на экран, финалисты премии «Самрух» в номинации «Ел өлкән әйдәманы». Мин Камиля Хадиева. Мин сәләттә 2009 елдан. Идеаль өлкән әйдәман ул җаваплы, ярдәмчел һәм төгәл булырга тиеш.
Аланда иң мөһим әйбер минемчә ул атмосфера. Мин сәл кешеләрдән күп бүләкләр алган идем, ләкин минем өчен иң мөһиме ул рәхмәт сүзләре. Минем иң зур казанышым мин кияүгә чыктым. Сәләт ул мин һәм минем гаиләм. Мин Назар Тимур. Сәләткә мин 2014 елдан килдем. Беренче алана Раушан иде, аннан соң Болгар, Изге Чишмә, Самар, хәтта Иске Казанда. Идеаль өлкән Айдаман ул аланда иң җаваплы кеше булырга тиеш. Аланда иң мөһим әйбер ул гаилә атмосферасы. Сәлкешләрдән алган иң зур бүләк әлбәттә ул полник һәм соник. Сәләт ул галим. Иң зур казанышым ул икенче дәрәҗәгә лаек булу. Мин Әхмәт Валия, Сәләт Болгар, Сәләт Раушан, Сәләт Осталар бистәсе, Сәләт Монреаль аланнарында катнашканым бар. Минем уйлавымча, идеаль өлкән Айдаман ул тырыш, җаваплы, кешеләр белән тиз арада уртак тел таба белешән һәм үз эшен яратып эшләүче кеше. Сәлкешләрдән алган иң зур бүләгем ул аларның игътибары һәм яратуы. Иң зур казанышым ул Сәләт Биләр форумында җәүдә табып кулланган шәмәхәт өстә футболка алу. Сәләт ул гаилә. Мин Фәнил Хәсәнов һәм мин Сәләттә 2012 елдан. Мин Айдаман карьерасын 2015 елда башладым. Аланда иң мөһим әйберләр ул ашхана һәм мунча. Сәлкешләрдән алган иң зур бүләк ул җаваплы мәхәббәт. Минемчә иң зур казанышым ул Сәләткә эләгү. Сәләт ул 5 хәреф һәм миллион мөмкинлек. Фанатлары бик күп. Заларга алкышларыгыз белән әлбәттә сыларга көч өстисез. Алар кавышы, алар курка һәм аларның берсе хәзер сәхнәгә күтәреләчәк. Әлеге номинациядә җиңүчене билгеләү өчен зур шатлык белән мөхтәрәм кунакларыбызны чакырабыз. Для объявления победителя номинации «Өлкән Айдаман года» на сцену приглашается под наши бурные аплодисменты председатель комитета по делам детей и молодежи города Казани Айрат Шамилевич Фаизов. Һәм Сәләт клубының 9-нчы президенты, Сәләт яшьләр үзәгенең директоры Габдрахманова Айгөл Тахир кызы. Рәхим итегез сәхнәгә, без сәламлыйбыз. Рәхим итегез, хөрмәтле кунаклар, сүз сезгә, слово вам. Здравствуйте, уважаемая семья, Сәләт. Позвольте вас поприветствовать от имени мэрии Казани, от имени мэра Ильсура Раисовича Медшина, от имени комитета по делам детей и молодежи. Мы Сәләт знаем, мы Сәләт уважаем, мы Сәләт ценим, мы Сәләт любим. В какой-то степени Сәләт являются нашими конкурентами, но конкурентами в самом-самом хорошем, самом добром понимании этого слова. Это конкуренция, которая позволяет расти нам, это конкуренция, которая позволяет расти вам. Это конкуренция, которую правильно, наверное, было бы назвать партнерством, или даже еще правильнее было назвать дружбой. Дружба, которая каждое лето, одним из направлений работы комитета является работа в детских лагерях. Большое количество лагерей у Сәләта, большое количество, 14 лагерей у муниципалитета города Казани, и мы друг друга выручаем. Огромное спасибо, Айгуль находится на этой сцене, вот и прошлым летом приходилось друг другу помогать, потому что эта сфера работы достаточно сложная, и здесь без друзей, без партнеров не обойтись ни в коем случае. Но Айгуль, мы с Айгуль недаром вышли в этой номинации, потому что у нас одна общая альма-матер, и в какой-то степени я чуть-чуть постарше, она намного меня младше, и в какой-то степени я тоже иногда могу назвать себя старшим вожатым, она вожатым в нашем любимом технологическом университете. Большое количество общественников, я знаю, что и большое количество этих общественников технологического университета сегодня находятся в семье Сәләт. И Айгуль, если ты тоже добавишь пару слов и поддержишь меня, потому что я уверен, что мы сейчас находимся на этой сцене в самой-самой важной и самой главной номинации. Хәерле кич, Сәләт. Барыгызга да сәлам. Шундай дулкынлану хисе, хәтта мин үзем номинант итеп үземне хис итәм, чөнки менә беренче рәтләрдән алардан шундый дулкынлану энергиясе килә, хәтта үзем дулкынлана башладым. Әлбәттә, шушы номинация бик мөһим. Айрат Шамилевич әйтеп узганча, һәм аны зарыгып бөтен кешеләр көтә, чөнки Өлкән Айдаман ул
теге үзәктә, аның янәшәсендә күп санлы әйдаманнар, сәлкешләр, әти-әниләр, зур команда. Һәм инде сезнең җанатарларыгыз моны исбатлады сезнең видеоны карап үткәндә. Һәм без шушы номинациядә җиңүчене әйтергә әзербез дип уйлыйм. Дуслар, сез ишетергә әзерме? Итак, Әзер тылсымлы конверт. главный вожатый, старший вожатый – это тот человек, от которого зависит качество проведения смены с точки зрения самой главной педагогической работы. И лучший среди них, победитель, это Алия Ахматова. Ахматова Алия. Сезнең кайнар алкышлар. Алия, без сине инде чакырабыз сәхнәгә. Рәхим ит. Дуслар, алкышлыйбыз. Премияның җиңүчесе Алия. Сәмрух символик төшерелгән истәлекле бүләкләр. Фан-сәләт бейс мәйданчыгыннан акчаларда премия. Һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы һәм төп бүләк. Сәмрух сыны белән бүләкләнә. А также победитель номинации награждается сертификатом в творческую студию «Беседка». И, конечно же, мы делаем памятную фотографию. Истәлеккә фото. А без алкышлыйбыз, әлбәттә. Өлкән әйдаман года. Ел өлкән әйдаманы җиңүчесен алкышлап язатабыз. Шулай ук сезгә дә бик зур рәхмәт. Бик рәхмәт безнең мөхтәрәм кунакларыбызга. Без дәвам итәбез һәм инде дуслар, бүген безнең укытучыбыз, остазыбыздан зур иҗади бүләк булу икеләтә куанычлы. Мин инде аны бүген залда күреп алган идем һәм хәзер без аны сәхнәгә дәшеп чыгарырбыз. Каршы алыгыз. Татарстан Республикасының халык, Россиянең атказанган артисты, Дәүләт фольклор музыка ансамбле сәнгать җитәкчесе Айдар абый Фәйзрахманов.
Татарстан Республикасының дәүләт фольклор музыкасы ансамблі. Әлеге номер Айдар Фәйзрахмановтан бүләк буларак яңгырады сәхнәгә куелды. Безнең алкышлар, дуслар. Әфәрин яңгыры, әлбәттә, миңа да бик ошады. Менә бу көч, менә бу рух. Чынлап та һәм Айдар абый Фәйзрахмановның сәләт белән бергә булуы, дус булуы, гомумән гаиләсе белән шушы сәләт белән бердәм булуы безне бик нык шатландыра. Әйе, нәкъ шулай. Без инде дәвам итәбез, Гөлназ. Менә без бүген елга нәтиҗәләр ясыйбыз һәм инде әлбәттә киләчәккә планнар корабыз. Шулай бит? Бик дөрес, әйе. Әйе, алай булса киләсе җәйгә кагылышлы соннар турында әйтеп китәсем килә. Әйтеп кит, Ислам, күңелеңдә калмасын. Әйтеп китәм әлбәттә. Татарстанда, Башкортстанда, Чувашиядә, Самарада 24 профиль смена һәм иң көтелгән яңалык ул Анапада узучы Сәләт Оршанның яңадан тууы. Кем Сәләт Оршанга барырга тели? Кем Сәләт Оршанында булганы бар? Мин. Ого. Мин Монреальга барам сразу. Мин риза. Җибәрәбезме мине? Җибәрәбезме? Фотка акча җыеп. Җибәрәбез. Син дәвам ит. Дәвам итәм. Хәзер менә иң мөһим мәгълүмат 6 саны. Дуслар, биредә үтүче 6 форум булачак. Вау! Кем ышана? Вау шул, вау! Бу чиратында әлеге җәйне 450 әйдаман һәм 20 мең катнашучы булачак дигәнне аңлата. Күрәсезме, инде зур саннар, 20 мең! Әйе, алла берсә форумда күрешербез. И поэтому, дорогие друзья, мы предлагаем поаплодировать большой команде и всем друзьям, всем партнерам, которые эти планы реализуют. Давайте поаплодируем. 6 форумов, я еще раз повторюсь. Biz rəhmət sözlərin әйтеп bir də arımız, şunlab da, çünki bu big zor iş başqarıla. Ayrım rəhmət sözlərin hökumətə yardım һәм ышаныч күрсәткәне өчен Президентimiz Rüstəm Nurғали улы Миңнехановка белдерәбез. Бик зур рәхмәтләребезне, безнең алкышларыбыз. Шуннан да зур рәхмәт. Без инде киләсе номинацияга күчеп, җаваплыктан курыкмый торган, һәр вакыт яңалыкларга ачык булганнарны сәламлыйбыз. Димәк, барлык игътибарыбызны экранга юнәлтәбез. Ел директоры номинациясе. Номинация директор года. Внимание на экран. Мин Вәлиуллин Булат. Сәләттә мин 2011 елдан. Башҗитәк эшендә иң мөһим әйбер ул көчле һәм яхшы команда җыю һәм бергә куйган максатларга ирешү. Башҗитәк эшендә мин әйдаманнарыма яңа тәҗрибә биргән өчен, балаларыма яңа белемнәр биргән өчен горурланам. Минемчә, шәп башҗитәк егет кеше дә, кыз кеше дә була ала. Ләкин иң яхшы башҗитәк ул егет кеше. Балалар тәрбияләүдә иң мөһиме ул алар өчен үрнәк булу. Сәләт ул икенче йорт. Мен Диляра Сәбитова, Сәләттә 2007 елдан идеаль җитәкче ул елмаючан, акыллы һәм сәләтле. Баш җитәк эшендә мин Азен Тим командасы белән горурланам. Сәл кешеләремнең айдаманнар булулары минем иң зур казанышым. Сәләт ул син һәм мин, сәләт ул без. Мин Руфат Киямов, Сәләттә 2010 елдан баш җитәк эшендә иң мөһим нәрсә ул команданы туплау. Мин баш җитәк эшемдә өлкән әйдаман белән горурланам. Минемчә, иң яхшы баш җитәк ул Сөлейманов фамилиясе белән бәйле баш җитәк. Минем иң зур казанышым ул Сәләт Саба 2017дә исән калу. Сәләт ул дөнья, ул дуслык, ул мәхәббәт. Сәлам дуслар, мин Игорь Смирнов һәм Сәләттә 2011 елдан. Җәй вакытында күп төрле аланнар бар, ләкин мин 4 ел буе бар тик Сәләт Раушан аланында гына булдым. Идеаль җитәкче бер үк вакытта балалар белән дә, укытучылар белән дә һәм үзенең командасы белән дә бер гармониядә эшләргә тиеш. Баш җитәк эшендә әлеге этапны барлык яктан да үтүем белән горурланам, чөнки мин җәйге аланнар вакытында өлкән әйдаманда була алдым, директор да булдым. Иң яхшы баш җитәк ул һичшиксез егет, чөнки кызларга минемчә мондый эшне башкара авыррак. Сәләт ул без, сез, мин, син һәм башка алмашлыклар. Иң шәп баш җитәкне без бүген берничә секундтан соң беләчәкбез.
alkışlama. Kızlar bu işte başkara almıyorlar diye hazır alkışlama başladılar. Hazır biz Jinguş'un ismin bileşek bizde. Sahneye Gazifikasiya Fondu'nun general direktörü Salatning yakın dostu Cevdet Midxatoğlu Minnahmatov'ni dashamiz. Do'stlar, bizning kuchli alqishlarimiz qonog'imizni qaynar salomlaymiz. Qadrli Salat, mында мен бірінші тапқыр сіздің алдыңызға шығам. Әжейкіні бақшаты көргенім бар екен, сіздің Salat лагерінде болдым. Ondan соң енді меңа бик көп этәргіш ясады. Соңғы сіздің 40 кішігіз, или Salatның балалары деп әйтем екен, енді мен олар да бар, енді аның арасында біздің ауылда болдылар. Шундан соң сіздің тема белән мин тагындагын күбрәк шөгыльләнергә үземә сүз бирдем. Ни өчен? Чөнки балалар шундый матур итеп ял иттеләр һәм үзләренең шөгыльләре белән шөгыльләнделәр. Беренче тапкыр шушындый тәрбияле һәм шаккаттыра торган итеп, шаккаттырып ял иткән һәм шөгыльләрен табып, кирәкле вакытта гына шулай бер белән шөгыльләнә торган балалар күрдем. Икенчесе, шундый дус булып, матур булып, тәртипле булып, уку һәм ял итү бөтенебездән дә булмый. Бу миңа да һәм безнең балаларга да һәм безнең авыл яшьләренә дәгән бик зур тәрбия примеры булды. Монда инде бу залга җыелган илнең арба күчәрләре. Бу киләчәк арбаның күчәрләре дип атар идем мин. Әгәр дә инде чын мәгънәсендә 25 елы буе бу нине Salatны җитәкчелек итә минем дустым якын адаш Җевдәт Сулейманов 25 елда шушы матур нәтиҗәгә ирешкән икән ул. Мин уйлыйм, киләчәктә бу дөнья буенча йөри торган бер зур корабль булсын иде. Һәм ул башка илләргә дәгән шушындый талантлы балаларны өләшеп йөрсен иде бу корабль адаш. Монда инде яшерен батырын түгел, яхшы укыган, яхшы эшли алачак балалар җыелган һәм яшьләр җыелган. Миңа инде шушындый әйтергә кирәк, честь выпала или татарчасы ничегрәк булыр аның? Бәхет елмайды. Бүгінгі көндә үк җитәкче булып шушы номинацияны откан лидерларга мин бүген, значит, яхшы подароклар бирергә чыктым. Рәхмәт сезгә бүген үк җитәкче булып эшли алып һәм бу номинацияны откан өчен. Хәзер шуларның, значит, иң кичләренә без подарок ясыйбыз. Димәк, интрига безнең алкышлар һәм Җәүдәт Мидхәтович хәзер ел директоры номинациясе җиңүчесенең исемен атаячак. Кемгә икән бүген тагын бәхет елмайыр? Хәзер берничә мизгелдән беләчәкбез. Анда исеме. Мин исемен урлаганнар мәллә дип торам Ой, бар. Бар. Хәзер мөмкин булса, әйе, барлык зал ишетсен. Игорь Смирнов. Менә бу алкышлар. Смирнов Игорь чакырыла сәхнәгә. Игорь, рәхимет. Майданчығынан оқшаланда премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән төп бүләк Самрух сынын алачак. А также победитель номинации награждается сертификатом фото-видеостудии «Видимый свет». «Видимый свет» тулы циклы фото-видео студиясы. Һәм инде, әлбәттә, истәлеккә фото.
Монда күп Ел бүләкләр бик күп. директоры! Ел директоры безнең каршыбызда. Директор года Игорь Смирнов. Бик рәхмәт сезгә. Барлык сәләтләр исеменнән. Сез сизәсезме, зал уянды, әйме? Уяндырды Игорь. Игорьга бүген бәхет елмайды. Һәм беләсеңме, менә синердән китеп нәрсә әйтәсем килә, Ислам миңа нәрсә ошый. Син күрдеңме, алар видеода үзләренең җиңүләре турында сөйләгәндә, мин җиңәргә тиеш, без җиңәргә тиеш диләр. Алар үз көчләренә ышанган һәм бу чынлап та бик зур плюс дип әйтерлек. Молодцы, установка. Игорьне котлыйбыз тагын бер кат. Хәзер дуслар, без сезнең игътибарыгызга искиткеч фәлсәфи бер чыгыш тәкъдим итәбез. Әйе, дуслар, игътибар сәхнәгә. Мин bir адам үзем, йортым шиксез җиһан. Мин бер дөнья төзим каурылардан. Каурыларны ялгыйм бер-берсенә мәхәббәткә манып. Һәр бер каурый бер дөрестлек. Һәр дөрестлек үзенә дөрес. Һәр дөрестлек hakikatten bir nur. Türlü şuma sırlı, vak hem iri, tüslü tüssiz, eşi tüşü, ak karalı dürüstlükler. Dürüstlükten tıra dünya, barlık dürüstlükni galem bir cihanğa ciya. Bir-birsine yalgıyım kavrularını, nigiz itip büyük gamellerge, kanat itip semruh kışka, мәгънә салып, ылы кеше вакыйгалар шылбырына. Гади бу гамәлләр, якты уй-хыяллар, канатлана күңел. Шулай туа яңа дөнья, илаһи бер мизгел. Һәр каурының үз килбәте, үз вакыты, үз урыны, үз зурлыгы. Һәр каурының үзенә хас хозурлыгы. Һәр каурының үзенә хас дөрестлеге. Бу бәйләнеш рухи бер бәйләнеш. Яратуга, яратуның кушылуы бу мәхәббәт. Дөреслекнең дөреслеккә ялгануы бу хакыйкать. Шулай туплана моң, шулай тезелә өммәт. Шулай үсә кеше, табигать һәм җиһан җимеше. Каурыларны каурыларга, дөреслекне дөреслеккә ялгап, матурлыкны матурлыкка кушып, туа яңа дөнья. Сак булыгыз, хәтта ялгыш кагылыштан ул югала. Мин бер адам үзем. Үҗәтләнеп, кайтып күккә юллар төзим.
Әйдәгез бергә! Афарин! Афарин! Biz hatta İslam bilen degende tın alırga da korkup durduk. Düşkürme deyip İslam'ı to'xtatib turdim. Alloga shukr, tushkurmadim. Әйдәгез әле Дамирқат Илгизәрне алкышлап алды. Шуннан да бик суквандыргыч номер һәм күргән һәм менә бу әйберне, перформансны күргәннән соң шактый вакыт тәэсирләнеп йөрермен ахрын. Син тәэсирләнеп йөрерсең һәм сәхнә артындагы алып баручылар да безгә алмашка чыгучы алып баручылар шулай бик тәэсирләнеп үзләренең чыгышларын көтеп торалар. Шуңа күрә каршы алыйк әле үзләрен. Рәдиф, Рүзәл һәм Энҗе. Каршы алыгыз. Сәлам, исәннәрмесез? Сәлам. Ох, безне окружили. Рәдиф, Рүзәл, гафу итегез. Иң беренче булып игътибар Энҗегә, хөрмәтле дуслар, әйдәгез әле бергәләп Энҗене Татар моңы 2017 ярышында җиңүе белән котлыйк әле. Энҗе җиңде Татар моңы 2017. Һәм бу чыннан да зур дәрәҗә, минемчә, афарин кычкырсак да була. Сәләттә ничек каралган? Әзерме? 3-15. Афарин, Энҗе. Афарин, Энҗе. Бик зур рәхмәт. Менә шундый бәләгә генә нинди бөек дәрәҗәләргә ирешә. Әлбәттә, Энҗегә афарин, Рүзәл, Рәдиф, сезнең 2017 елыгыз ничек үтте? Бик шәп үтте. Узган елгы сездә бик уңышлы булды дип саныйм. Һәрхәлдә Инстаграмыгыз нәкъ шулай ди. Менә Instagram безнең тормышыбызны күрсәтеп торса, димәк без һәр вакытта да хәрәкәттә булабыздыр инде, димме? Әйдә карап китәбезме? Чынлап әйдәгез карыйк әле. Безнең бар. Без бит күзәтү ясадык. Без күзәттек, әзерләндек. Минем хәзер йөрәгем тизрәк тибә башлады, дөресен әйткәндә. Менә алкышлар, өйләнде Рүзәл. Никах булды. Лайк куябыз. Мин өйләнергә риза Син мәҗлестә, син дискотекада, Рүзәл яды. Менә Рүзәл ашып йөрде дип әйтергә мөмкин. Матур фотолар ясады. Тагын бәйрәмдә. Рәдиф тагын бәйрәмдә. Рүзәл сәяхәт итә менә. Рәдиф шул арада. Рәдиф дуслары белән җыелган. Яңа дуслар. Рәдиф алып бара акча эшли, Рүзәл сәяхәт итә. Менә дип эшләгән акчаны бетерәм. Рүзәл, мин аңладым кая минем акча китә хәзер. Син белмисең, ә мин беләм пин кодыңны. Ярый, алкышлар. Рәдиф, Рүзәл, Энҗе. Кызларны сәламлыйбыз әйе. Инде Ислам без үзебезнең урыныбызны хәзер яңа алып баручыларга бирербез. Алар безне көчле алкышлар белән матур итеп озатып куя. Әйдәгез без дә беренче пар алып баручыларга, минемчә искиткеч алып баручылар Ислам Валиев, Гөлназ Сәфәрова. Алкышларыгыз. Рәхмәт бик зур. Сәләт уңышлар алда әле сезне җиңүләр көтә. Монда әле җиңүчеләрнең исеме аталачак. Без Ислам белән һәрберегез өчен җан атып, без дә сәләттән диеп сезнең өчен алкышлап утырачакбыз. Тагын бер тапкыр бәйрәм белән сезне. Бәйрәм белән дуслар. Рүзәл, Энҗе, Рәдиф, хәзер инде сүз сезгә. Рәхмәт. Менә бит. Хөрмәтле дуслар, менә безгә Рүзәл белән шундый рәхәт һәм инде бик зур дәрәҗә шушындый матур чараны Энҗе белән бергәлектә алып барырга үзе матур күз тимәсен. Һәм инде Рәдиф күлмәген итра. Әйдә карап алыйк әле сиңа нинди матур менә. Әйләнеп алсаң да була. Менә шундый. Алкышлап алыгыз әле дуслар. Әлеге Энҗе, синең белән алып бару өчен Рәдиф хәтта әзерләнеп килде. Рәдиф. Әйе. 3 көн, Я готовился. 3 көн тектеләр. Әйе, хөрмәтле дуслар, менә чыктык та инде бездән бераз көлеп, инде менә нәрсәдән булса да, кемдән булса да көлергә генә булсын. Рәдиф, минемчә әзрәк әйдәгез, без рәсмилекне җилләтеп алдык. Хәзер шул рәсмилеккә кайтырга да вакыт дип саныйм. Ул да булса Энҗе әйдә. Без махсус сәләт җырлый номинациясенә күчәбез. Хәзер мин аңладым. Нәрсәне аңладың, Рәдиф? Менә аңладым Энҗенең уңышлы елы нидән башланганын. Һәм нәрсәдә инде? Чөнки Энҗе син үзеңнең уңышлы елыңны нәкъ менә сәләт җырлый номинациясенә җиңүең белән башлаган идең. Нәкъ шулай. Рәдиф, туктале, ә нигә без синең белән әлеге номинациягә гаризаларны җибәрмәдек? Быел конкуренция зур. Шулай. Экраннарга игътибар. Әйдәгез. Махсус сәләт җырлый номинациясе. Карыйбыз. Мин Хәйруллина Миләүшә. Мин Хакимов Рамис. Ә мин Нугманова Миләүшә. Һәм без сезгә Сәләт Самара аланының җырын тәкъдим итәбез. Җырны башкара Әлинә Шәрипҗанова. Сүзләре Мударис Каюмов.
Ә көйне мин яздым. Җырны язырга сәләткә мәхәббәт илһамландырды. Сәләт, сөю, сәләт, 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 кояш белән бию, сәләт, дуслык, сәләт белән булу, шатлык. Мин Рафаэль Камалеев һәм сезгә Сәләт Монреаль җырын тәкъдим итәм. Җырның көен яздылар Мин һәм Туран. Җырның сүзләрен яздылар Мин һәм Туран. Инде башкаралар җырны Мин һәм Туран. Бу җырны язуга безне Сәләт белән Канадага бару илһамландырды. Җыр бик шәп килеп чыкты һәм әлбәттә Канадага бардылар. Мин күпме чакрымлы ерак арада, диңгезнең теге ягында, хәзер монда да бар инде сәләтлеләр. Бу Сәләт Монреаль, бу Сәләт Монреаль. Мин Эльмир Низамов. Мин Ләйсән Закирова. Һәм без сезгә Болгар туган тел аланың җырын тәкъдим итәбез. Йылдыз Миннуллина сүзләре, Эльмир Низамов көе. Һәм башкара Ләйсән Закирова. Хәзер дәшсәм үз телемдә, чыр офыктан кояш балкытыр, иртә җитә, көчле итә, яшьлек болгар туган тел. Мин Фәнил Хәсәнов. Мин Илсияр Хисмәтова. Һәм без Сәләт Раушан аланың җырын тәкъдим итәргә килдек. Көй авторы Роберт Муртазин. Сүзләр авторлары Айрат Шакиров, Фәнил Хәсәнов, башкаручылар Инҗи Әхмәтҗанова, Ислам Вәлиев, Илсияр Хисмәтова. Аба, шулай күп кеше идеме? Бу җырны язырга безне Илһам Шакиров иҗаты илһамландырды. Без омтылабыз биеккә, Биеккә, тигуйлар бердәмлектә, сәләт сүзе ул йөрәктә, йөрәктә, очы күккә зур тизлектә. Кабаттан алкышлап алыйк әле дуслар, кабаттан алкышлар барлык номинациядә катнашучыларыбызга. Бу елның номинация чыннан да халыкчан диергә була. Чөнки җиңүчене интернет челтәрендә ачык тавыш бирү ысулы белән сайладылар. Һәм инде монарга тагын бер кат басым ясарга кирәк. Хөрмәтле безнең ул контакт челтәрләрендә барды һәм инде нәкъ менә тыңлаучылар, нәкъ менә сәлкешләр һәм инде ул җырлардан мөкиббән китүчеләр әлеге җырларны сайлады, җиңүчене сайлады. Хәзер инде без әлеге җиңүчене игълан итәр өчен Сәләт җырлый махсус номинациядә җиңүчене. Ул да булса сәхнәгә Татарстанның халык артисткасы Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Римма апа Ибраһимованы һәм Rocket Records тавыш яздыру студиясе җитәкчесе Сәлкеш Әйдаман Айрат Ганиевны чакырабыз. Рәхим итегез. Сезнең алкышларыгыз астында сәхнә түрендә көтеп калабыз. Бәйрәм белән сезне дә, безне дә, барыбызны да. Әйдәгез. Безнең заманда пионер оешмасы, комсомол оешмасы бар иде. Алар тотып алып бер көнне беттеләр дә куйдылар бер. Икесе дә бер нинди оешмасыз яшьләр, укучылар, балалар калдылар. Менә кемнеңдер башына килеп менә уйлап чыгарып, шушындый оешма оештырганнар өчен мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә оештыручыларга. Ул җәүдәт кенә булды микән, башкалар да булды микән? Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт. Мин үзем дә аның башыннан оешкан вакытыннан бирле диярлек Сәләттә һәрбер конкурста, һәрбер концертта мин алар белән бергә киләчәктә дә шулай бергә булыйк. Сез бик талантлы, сез бик уңышлы булырга тиеш. Сез безнең яшьләребезне алга алып барырга, бөтен дөньяда танытырга тиешле кешеләр. Зинахар, уңышлар сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Римма апа. Һәр вакыт безнең белән сез, һәр вакыт якында һәм сезнең без һәр вакыт тыйып торабыз. Айрат Ганиев. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, хәерле кич, Сәләт.
Мне очень приятно уже второй год подряд вручать и награждать ребят, которые действительно достойны этого. Я хочу еще раз вас всех поздравить. Вы все уже победители. Давайте поаплодируем всем номинантам. В свою очередь я хочу сказать, что нам очень приятно работать с такими талантливыми ребятами, потому что от них исходит особенная энергетика, талант и харизма. Вы все большие молодцы, и я желаю вам всем творческого роста, ну а мы, в свою очередь, сделаем все, чтобы ваши творческие планы и идеи обязательно реализовывались. Спасибо. Айрат рахмат сиңа. Һәм инде без җиңүчене белергә дә тиешбез. Хәзер Рим апа, әйдәгез сезгә алайса бу дәрәҗәләргә микрофонга якынлашсагыз да бергә әйтсәгез дә мөмкин. Кем микән ул? Сәләт җырлый махсус номинациянең җиңүчесе. Әйе, укыгыз. Әйдәгез хәзер. Сәләт Самара 17-нче җыры. Сүзләр авторы Мөдәррис Каюмов, көй авторы Миләүшә Хәйруллина, башкаручы Алина Шәрипҗанова. Менә ул Сәләт Самара 2017 елгы җыр. Һәм инде без җиңүчеләрне сәхнәгә чакырабыз. Истәлекле фотосессия әлбәттә. Достар, әйдәгез әле тагы да катырак ныграк алкышлап алыйк. Җиңүче диплом безнең партнерыбыз Rocket Records тавыш яздыру студиясеннән җыр яздыру сертификатына ия була. Партнерыбыз Rocket Records студиясына зур рәхмәтебезне белдерәбез. Rocket Records Казан шәһәренең үзәгендә урнашкан профессиональ тавыш яздыру студиясе. Җиңүчегә һәм калган катнашучыларга бетмәс илһам теләп, яңа җырлар көтеп калабыз. Афәрин дуслар. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Бу җырны ишеткәч биисе дә килеп китте. Биләр искә төште. Бүгенге көнгә сәләттә 1000-гә якын җыр язылган. Уйлап кына карагыз. Әлеге җырларны одна дәвамында бары тик йокыгауна тукталып тыңлап була. Чынлыкта, дуслар, барысы да Анапада узучы Аршан моңы автор җыры ярышы кысаларында башланып киткән иде. Алла бирсә, бу елны ул Приазовец базасында үзенең эшен дәвам итәчәк. За это отдельное спасибо Центру Черноморец и Республиканскому центру «Лето», который в прошлом году стал обладателем титула «Партнер года» по версии премии «Сэмрух». Ваши аплодисменты. Анапага сәфәр нәтиҗәләре буенча биредә сәләт клубы ачылса, бер дә шок калмам. Бүгенге көндә Татарстанда, Чувашиядә, Самарада, Башкортстанда 20 сәләт клубы эшләп килә. Һәм инде ул клублар монда залда да бар, файдасыз. Туктагыз. Әйдәгез булай әйтәбез, Рүзәл. Әйдәгез булай әйтәбез. Хәзер тынлыкта бары тик клублар гына хәзер шаулый башлый. Клублар. Бүген кайсы клуб җиңәчәк? Мин җавап ишетмәдем, монда алар тавышланалар. Нинди клуб, кайсы клуб җиңәчәк? Кайсы клублар бар монда бүген? Яшел Үзән клубы. Яшел Үзән. Менә Сәләт Самар клубы. Бөгелмә. Менә бу ике кызга аерым рәхмәт. Шундый вакытларда әзрәк Сәләтнең рухы сизелә башлый, шундый сораулардан соң. Һәм инде Рәдифә әйдә. Дөресен әйткәндә, мин бөтенләй башка клуб өчен җан атам. Без видеоны карап китергә тәкъдим итәм. Ел клублары, хөрмәтле дуслар, игътибар экраннарга. Сәлам, дуслар! Без Сәләт Аксубай клубы. Хей! Мин Ләйлә, Сәләт Аксубай клубының рәисе һәм 2015 елдан Сәләттә. Мин Илизә. Мин Сәләт Аксубай клубында 2016 елдан. Командабыз зурая бара. Хәзерге вакытта анда 20 сәләтле бала. Безнең чаралар интеллектуаль, иҗади һәм спорт. Күрәсең килсә, дустым, кил Аксубайга. Без Сәләт Аксубай, сәләтләргә без бай, һәрберебез йолдыздай.
Без Сәләт Аксубай. Без Сәләт Бөгелмә клубы. Мин Арина Быкова һәм мин Сәләттә 2014 елдан. Мин Рөстәм Гыйләҗев. Һәм мин Сәләттә шулай 2014 елдан. Безнең клуб үз эшен 2014 елда башлап җибәрде һәм безгә инде 4 ел. Без күп төрле интеллектуаль иҗади чаралар үткәрәбез. Мәсәлән, нәрсә кайда кайшын, Түбәтә уены, сүз батл, Бугафест һәм башкалар. бар көчебезне җыйдык та, һәркем карый алга, кем самрукта җиңә. Монда Бөгелмә тырыша. Мин Хайва Диләрә һәм мин Сәләт Зәй клубын тәкъдим итәм. Мин Сәләттә 2015 елдан, ә безнең клуб 2016 елда апрельдә оешты. Безнең клубта барлыгы 17 кеше һәм без күбрәк интеллектуаль уеннар үткәрәбез. Безнең иң якын дуслар ул Балык бистәсе клубы. Зәй балык! Без бит яшибез Зәйдә, клубның иң шәбе, бездә, без яратабыз Зәйне, ул Татарстанның яме. Без Сәләт Әлмәт клубы. Мин Хафаева Айгөл һәм мин Сәләттә 2015 елдан. Мин Зайнуллин Зәфәр һәм мин Сәләттә 2016 елдан. Безнең клуб 2015 елда оешты. Безнең клуб интеллектуаль юнәлешкә басым ясый. Шуңа күрә безнең клубыбызда еш кына интуиция, квиз, Spell Battle һәм ЧГК уеннары үткәрелә. Иң шәп егетләр һәм кызлар җыелган Әлмәт клубында. Әгәр син безгә кушылсаң, бергә булырбыз бер дулкында. Тыш һәм син сәлкеш. Йоу! Кем без? Сәләт Казан. Кем без? Сәләт Казан. Сәләт Казан. Казан клубы. Безнең клуб бары кызлардан тора. Ә егетләр һәм алардан. Сәләт Казан. Сәләт Казан. Мин Алимова Эльвина, Сәләттә 17 елдан. Мин Рәхмәтуллина Алисия, Сәләттә 2016 елдан. Ә мин Сахрова Ләйсән, Сәләттә 2014 елдан. Безнең клубта 14 сәләтле бала. Безнең клубта иҗади, интеллектуаль һәм бик күп башка кызыклы чаралар үткәрелә. Без бары клублар белән дә дус, чөнки без Гаилә. Без Сәләт Яшел Үзән клубы. Мин Тимерхан Шайхетдинов һәм мин Сәләт чараларында 2015 елда катнашам. Мин Маланева Эльвира һәм Сәләттә мин 2016 елдан. Ә мин Хәбибуллина Алсу, Сәләттә 2017 елдан. Сәләт Яшел Үзән клубы 2016 елның сентябрь аеннан Яшел Үзәннең татар мәктәбендә үз эшчәнлеген бик актив башлап җибәрде. Соңгы чаралардан нәрсә кайда кашын һәм инглиз теле дискуссион мәйданчык узды. Без монда Яшел Үзән клубыннан бу җирдә яңгырарбыз, ә сез безгә алкышлагыз. Инде хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз ел клубы номинациясенең лауреатлары. Сәләт Яшел Үзән клубы. Алкышларыгыз. Сәләт Зәй клубы. Сәләт Казан клубы. Һәм Сәләт Бөгелмә клубы. Бөгелмәнең җанатарлары күбрәк бугаймында. Ел клубы номинациясында җиңүчене тәкъдим итәр өчен сәхнәгә Сәләт ветераннары клубы рәисе, Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты социаль үсеш идарә җитәкчесенең урынбасары Алмаз абый Хәбибуллинны чакырабыз. Алмаз абый, рәхим итегез. Алкышлар астында әлбәттә. Бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән Сәләт. Чын күңелдән монда килгән барыгызга да бәйрәм белән кулыйсым килә. Бәхет, шатлык, тазалык, тынычлык булсын. Сәләт клубына килгәндә, Сәләт клубын тәкъдир итүчеләрне карап утырганда, ой килде. 2015 елдан бирле Сәләттә дип әйтәләр. Ә Сәләт клубының беренче президенты 1995 елда Җәүдәт абый белән бергә студентларны берләштерер өчен Сәләт клубы төзегән идек. Шул заманнан бүгенге көнгә кадәр килеп җитте һәм менә Сәләт клубын мәктәпләрдә таралып, яшьләрне үзләренә тартырлык бер нукта булды. Хәзер бәйрәмгә Алмаз әфәнде, сезгә әлегә
премияны тапшыру алдыннан бер кичкенә генә миссия бар, ул да булса аерым махсус бүләк тапшыру. Аннары инде без номинациягә күчәбез. Әйдәгез игълан итәбез. Ел клубы номинациясында махсус бүләк белән ул да булса Сәләт Бөгелмә клубы бүләкләнә. Көчле алкышлар. Махсус бүләк Сәләт Бөгелмә. Алкышлар туктамый һич тә. Һәм инде әлбәттә истәлекле фото. Шушы матур мизгелләр хатирә рәвешендә истәлектә калсын. Аңлавымча бу җанатарлар әлеге бүләкне алдылар. Хәзер хөрмәтле дуслар, төп бүләккә күчәбез. Төп бүләк. Конверт буш дип белдем. Төп бүләк. Быелгы елның ел клубы Сәләт Зәй. Сәләт Зәй. Ел клубы номинациясы. Инде һәм җитәкчесе Диләрә Хаева. Аерым рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә, Алмаз абый сезгә шуның хәле матур иттереп, интриганы саклап игълан иткәнегез өчен. Победитель премии получает памятные подарки с символикой Самрух, денежную премию по итогам формирования призового фонда Самрух 2017 на площадке fan.salet.biz и, конечно, диплом победителя и заветную статуэтку Самрух. Һәм инде шулай ук Сәләт Яшел Үзән һәм Сәләт Казан клублары ел клубы номинациясендә лауреат исеме һәм Татарстан Республикасы Сәләт Яшьләр иҗтимагый фонды премиясе белән бүләкләнә. Отдельное спасибо за поддержку и помощь партнерам премии в данной номинации. Фото-видеостудии «Видимый свет» и развлекательному центру «Фан-24». Эфирин! Рәхмәт сезгә бик зур. Без инде бөтенесен барлык клубларны да бүләкләр тапшырабыз һәм инде алкышлап озатабыз. Әле һәм инде җиңүчеләр өчен шатланып торабыз. Дөресен генә әйткәндә, мин бөтенләй башка клуб өчен җанат тора идем. Рәдиф, миңа калса, барысы да гадел булды. Чөнки бөтенесе алар көчле, бөтенесе җиңүгә лаек, ләкин җиңүче бит ул бер генә булырга тиеш һәм бүләк тә берәү генә. Мин дә барлык җиңүчеләрнең һәм лауреатларның әфәрин булганнарына ышанам. Рәдиф абый, син нинди клуб өчен җанаттың? Бердән-бер клуб ул да булса безнең яңа буын клубы, ул да булса Сәләт Бәләкәч клубы. Бәләкәч. Шуннан башларга иде аны интрига саклаганча. Менә нәрсә турында мин. Инде Сәләтнең киләчәгендә менә шушы Сәләт Бәләкәч клубында. Миңа калса инде барыбыз да моның белән килешерсез һәм инде әлбәттә алкышлап шушы клубка инде үзегезнең рәхмәтегезне белдерерсез. Алайса без әйдә бергә әйтәбез. Экраннарга игътибар. Сәлам, дуслар. Сәлам. Сәлам. Бирбешне, минем исем Ислам, син Ралина. Сәлам. Бирбешне. Син кем? Әлмир. Әлмир, ә син кем? Мин Әниса. Бирбешне бирем. Әниса, ә менә бу кем? Менә бу кем? Анна. Ә бу? Эльза. Ә бу? Машина. Машина. Ярый. Башлыйбызмы? Мин сезгә күрсәтәм клип. Аннан соң мин сезгә берничә сорау бирәм. Мин сорау. Син сорау бирәсең? Әйдә, бир сорау. Юксин. Ярый, давай, мин син. Син ничә яшь, Эмиль? 6? Һәм карыйбыз клип. Мультик. Менә күрәсезме, бу нәрсә? Палатка. Палатка, дөрес, дөрес. Город. Город? Город. Кемнәр яшиләр палаткада? Сәлкесләр. Сәлкешләр. Машина бар, дигәсе. Машиналар да яши? Зур машиналармы? Кичкенә. Кичкенә машиналар. Очень долго. Я
Алар кемнәр? Әнисә? Сәлкешләр. Сәлкешләр. Бейлер. Алар бийләр. Сәлкешләр тагын нәрсәләр эшлиләр сәлкешләр? Ничек булсын? Уйныйлар. Уйныйлар. Күп эшли торган. Күп эшли торган бу. Әйе. Тобага агаки агадай. Тобага кучичу. Аха, күрәсезме? Ниндидер абый бу җырны җырлый. Нинди исем килешә бу абыйга? Аның да балысы. Бар, нинди аның исеме? Ничек булсын? Бак. Нинди? Да. Да, это Фәрхат абый. Роберт. Михаил, Роберт. Әйе. Барак. Барак. Бекхэм. Бекхэм. Әйе. Бу Бекхэм. Әйе. Мухаммад. Мухаммад. Әйе, Мухаммад абый җырлый бу җырны. Аха. А я не большой, я два как угадай. Вот, все будет хорошо было. Переживай. Нурҗихан, ничек хәлләр? Яхшыдыр. Так, Мухаммад абый җырлый. Дискотека. Сәлкешләр бийләр. Дискотека? Да. Ничек булсын? Ничә монда сәлкеш бу кадрда? 1000. 1000 или миллион? 1000. Сама думай. Ну, Куб. давайте поднимите руки, кто считает, что здесь 2000. 1000. А кто считает, что здесь 5000? Я хочу 1000. Ты хочешь 1000, а ты 10 тысяч? 10. 10 тысяч. Ялында йөри, басына карый, сөйләшә. Сәлкешләр белән менә кем бу? О, минем әти. Бу синең әти, әйе. Ә менә әтиң янында кемдер басып тора, ниндер елмаючан. Абый кем ул? Минем әти. Бу синең әти? Бу Тем. Рөстәм, ә фамилиясе? Миниханов. Минихан. Менә сәләткә килеп президент нәрсә эшли? Би. Җырлый, бии. Балалар белән. Балалар белән. Димәк, Рөстәм абый ул сәлкеш, шулаймы? Чөнки сәлкешләр бииләр һәм җырлыйлар. Кайсы алан җиңәячәк? Азнакай. Азнакай. Нинди алан җиңәячәк? Сәлкеш. Сәләт, шәп. Давай. Сәләт. Бир бишне. Сәлкеш һәр вакыт җиңә. Һәм күрсәтәбез шәп. Фәт. Така.
Әйе дуслар, бу дөрестән дә бик матур булып килеп чыкты. Һәм инде бәләкәчләргә, аларның әти-әниләренә һәм әлбәттә Изумрудный город бию коллективына куе алкышларыгыз Сәфәрин. Уйлап кына кара, 150-гә якын гаилә һәм инде моннан соң инде сәләт бәләкәч аланы түгел, бәлки сәләт бәләкәч форумы турында уйлый башларга кирәктер. Бәләкәч клубының күчмә сменалары инде 2нче ел рәттән Биләрдә фәнсәр базасында узалар. Шуны әйтеп узарга кирәк, чираттагы смена берсе көнгә Шиндә башланачак. Кызык. Кара, менә нинди уй килде хәзер миңа. Сәркешләр арасында хәзерге вакытта бәләкәчкә йөргәннәре бар микән ул? Ничә булыйсыз? Сез чыннанмы? Әлбәттә чынлап. Юк инде, нинди бәләкәч булыйм мин сезгә? Бәләкәч инде. Юк, мин сәлкеш. Һәм минем бик тә 2017 ел сәлкешенең кем икәнен беләсем килә. Игътибар экранга. Безнең дә беләсебез килә. Карап алыйк. Игътибар. Мин Рустам Гыйләҗев. Һәм мин сәләттә 2014 елдан бирле. Минем яраткан шөгылем ул авыр атлетика. Мин аны яратам, чөнки ул миңа көч һәм энергия биреп тора. Минем иң зур казанышым ул ел сәлкешнең финалына эләгү. Тормыш девизым нинди генә авырлыклар булуына карамастан һәрчак алга бару. Мин Хайва Диләрә. Сәләттә 2015 елдан яраткан фәннәрем җәмгыять белеме, тарих һәм татар теле. Минем иң зур казанышым ул сәләт зәй клубын оештыру. Тормыш девизым мин булдырам. Мин Шигап Вилисә. Сәләттә мин 2012 елдан бирле. Иң зур казанышларымның берсе ул халыкара фәнни гамәли конференцияда беренче урын алу. Һәм шулай ук Созвездие йолдызлыкта республика күрәм беренче урынга лаек булу. Әтием белән әниемнең киңәшләренә мин һәрвакыт колак салам. Алар мине кичкенәдән тырыш булырга өйрәттеләр. Шуңа күрә дә минем тормыш девизым ул татар халык мәкале. Тырышкан табар, ташка кадак кагар. Мин Камилә Ризванова, сәләттә 2014 елдан. Минем яраткан шөгылем ул чит телләр өйрәнү, чөнки һәрбер тел ул дөньяга яңа караш. Минем иң зур казанышым ул татар телен халыкара олимпиадасында 2нче урын алу. Минем тормыш девизым ул кичтән хыял белән йокыга ятсам, иртән максат белән уяну. Мин Ли Коган. Мин фәнсәр мәктәбе укучысы. Булгар туган тел Атила Имәнкәй рухият сәлкеше. Һәм минем яраткан сәләт саба аланымда сары галстукка лаек булдым. Нәрсә белән мин шөгыльләнәм? Ышанмассыз, хоккей уйныйм. Иң зур казанышым ул лидер года конкурсында 3нче урын алу. Шулай республикабызны һәм сәләтне Россия күләмендә тәкъдим итү. Минем тормыш девизым үз-үзеннән көчлерәк бул. Мин Галимуллин Сабир. Сәләттә 2014 елдан минем яраткан шигылем шигырь сөйләү. Чөнки сөйләгәндә җанга рәхәт булып китә. Иң зур казанышым булып Сәмрух 2016 ел премиясында ел клубы номинациясендә җиңү яулау. Мин Шакира Үдиләрә. Сәләттә 2014 елдан һәм һәр елны мин сәләт санап аланына бардым. Минем иң яраткан шөгылем ул рәсем ясау. Чөнки мин рәсемнәремдә үземнең эчке дөньямны чагылдырам. Әлбәттә, әти-әниемнең киңәшләре минем өчен иң мөһиме. Чөнки алар мине барысыннан да яхшырак беләләр. Мин Шерва Нәргизә. Сәләт дөньясында мин 2013 елдан. Бүгенге көндә минем иң зур казанышым акватлон су астындагы көрәш буенча чемпион булу. Минем тормыш девизым ул һәрчак алга барырга һәм бер кайчан да бирешмәскә. Мин Кәримуллина Гөлзидә. Сәләттә 2015 елдан. Минемчә, иҗат кешенең күңелен баета. Шуның өчен мин иҗатны бик яратам. Минем девизым булайрак яңгырый. Нинди генә уңышларга ирешсәң дә, иманыңны һәм кешелеклелегеңне югалтма. Мин Тимерхан Шәйхетдинов. Сәләт чараларында 2015 елдан катнашам. Минем яраткан 3 фәнем ул тарих, җәмгыять белеме һәм инглиз теле. Чөнки киләчәктә халыкара мөнәсәбәтләр өлкәсендә эшләргә телим. Иң зур казанышым һичшиксез бөтен Россия лидер 21 века бәйгесендә җиңүне саныйм. Шөбһәсез минем өчен аеруча әниемнең, яраткан әниемнең киңәшләре кыйммәтле. Тормышым буенча мин шундый сүзләр белән барам. Үткәннәргә үкенмичә, киләчәккә омтылыйм. Әминә сәхнәгә ел сәлкеше номинациясе лауреатлары чакырыла. Камилә Ризванова. Тимерхан Шәйхетдинов. Һәм Диләрә Хаева. Без сезне сәхнә түрендә көтеп калабыз.
Тимирхан хәтта очып килә. Әлеге номинацияда бүләкләү өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты аппаратының сәламәтлек саклау, спорт һәм сәламәт яшәү рәвешен формалаштыру мәсьәләләре идарәсе җитәкчесе Гүзәл Раисовна Шакированы чакырабыз. Рәхим итегез, Гүзәл Раисовна. Хәерле кич, хөрмәтле, кадерле дуслар. Добрый вечер, дорогие салятовцы. Какие вы все молодые, красивые, задорные. От вас такая энергетика идет. Татарстан по праву может гордиться своей молодежью и может гордиться своими молодежными проектами. Наши бренды молодежные уже гремят далеко за пределами Татарстана. Это и созвездие Йылдызлык, и молодежный кадровый резерв, это и открытый университет талантов. И, конечно же, особое место в этом ряду занимает сообщество «Салят». Когда мы говорим «Салят», это не просто организация. С ним вместе идут такие слова, как сообщество, пространство, система. Это движение, это невероятный союз творчески, духовно одухотворенных детей и молодежи. Растет география Салята. Если раньше вы начинали только с нескольких сотен детей, то сейчас это уже многотысячная армия, которая объединяет десятки и почти сотню тысяч членов сообщества Салят. Растет география далеко за пределы Татарстана, известен бренд Салята. Мы уже участвуем не только, участниками становятся уже не только татарстанцы, но и из других регионов России, из ближнего и дальнего зарубежья, и я не побоюсь даже сказать, из другого полушария. Когда-нибудь мы скажем, на другой планете, может быть, будут салятовцы. Не зря несколько номинаций Салята, премии «Самрух», посвящены наставничеству. Это и вожатый, и старший вожатый, и директор, и наставник, и напарник, и партнер. Потому что у Салята уже несколько поколений участников. Вот мы только что увидели, что у них уже и дети рождаются. А когда-нибудь мы увидим уже 3-4 поколения на сцене. Ну, тут будут и дедушки, и бабушки, и внуки, и внучки. Барсаманда бегек таматур иттерп экранда әйткән иде. Салат ул дөнья, салат ул мәхәббәт, салат ул дуслык. Мин сезгә чын күңелдән уңышлар телим. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә, Гүзәл Раисовна. Сезгә инде зур бер вазифа, ул да булса ел сәлкеше номинациясын игълан итү. Сез игътибар итегез безнең сәлкешләргә, алар кулга-кул торалар. Берсе өчен берсе борчылар һәм кем генә җиңсә дә, аның өчен чын күңелдән шатланачак һәм ел сәлкеше 2017. Беләсезме кем? Тимирхан Шәйхетдинов. Тимирхан Шәйхетдинов ел сәлкеше. Премияның җиңүчесе Самрух символикасы төшерелгән истәлекле бүләкләр. Фонд Салат биз мәйданчыгыннан акчалата премия һәм әлбәттә инде җиңүче дипломы белән бер рәттән төп бүләк Самрух сынын алачак. Лауреаты премии награждаются дипломами, а также сертификатами онлайн-магазина брендовой одежды Салат Store. Салат Store яшьләр киеме һәм аксессуарлар кибете. Җиңүчеләргә һәм партнерыбызга көчле алкышлар. Һәм инде шулай ук аерым рәхмәт сезләр әйтәсебез килә Камилә һәм Диләргә. Шундый зур эшчәнлек алып барган өчен сезгә дә барлык башлангычыгызда нибары уңышлар теләп калабыз. Инде әлбәттә бүген ел сәлкеше 2017 дип табылды Тимирхан Шәйхетдинов. Бүләкләр үзләренең хуҗаларын таптылар. Әлегә истәлекле фотография сабарга кирәк булачак. Рәхим итегез, елмаябыз. Һәм дә шушы алкышларны җыеп алабыз.
Тимирхан бөтен бүләкләрен кызларга тапшырам дип әйтте, шуның өчен борчылмагыз. Бүлешәм диде. Әйдәгез тагын бер тапкыр алкышлар белән затабыз безнең сәлкешләребезне. Хөрмәтле дуслар, хәзер инде сезнең игътибарыгыз кирәк булачак, сезнең алкышларыгыз кирәк булачак. Сез аларны кызганмагыз. Рүзәл, әйдә булай итәбез. Без сәхнә түреннән югалабыз. Әйдә, барлык килгән инде дусларыбыз, сәләтлеләр алкышлап торачак. Һәм кечкенә генә сюрприз. Башлыйбыз.
Искиткеч хореографик номер. Нурбек абый, Артур абыйсы, Илдус абый, һәм инде Ислам абыйсы. Әйдәгез кабаттан алкышлап алыйк шушындый искиткеч номер өчен. Менә бу дәрт ишмаса, менә бу экспрессия, менә бу энергетика, әйе. Менә бу сәләт. Менә бу афәрин. Әлеге чыгышны әзерләүче барлык авторларга һәм катнашучыларга тагын бер кат алкышлап алыйк әле. Бу алкышлар Золотая маска премиясына номинацияләнгән Нурбек абыйга ярдәм көче булып бирсен. Алкышлар! Һәм инде шулай ук әлеге номерда катнашучыларга bundan башкаларына да алкышларга тәкъдим итәм. Ул да булса Ислам абый Валиев һәм Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары Илдус Габдрахманов һәм Артур Шайдурлин булдылар. Һәм инде хөрмәтле шундый матур итеп алкышлыйсыз һәм инде шул тавышка минемчә башка номинациягә күчәргә кирәк. Ул да булса Кайсы номинация? Ел кулдашы дип атала. Әйе, сәхнәгә Тимур абый белән Алиса апаны чакырып аласыбыз килә. Тимур абыйны һәм Алиса апаны? Әйе. Алар да катнашалармыни? Әйе, алар бит бүгенге кичәбезнең алып баручылары. Кулдаш булып эшләгән булсалар, бәлки катнашкан булырлар иде. Хәзер инде чыгып та җиткәннәр. Дуслар, әйдәгез алкышлар белән Тимур абый, Алиса апа, каршы алабыз. Рәхмәт инде. Рәхмәт Радиев, рәхмәт Рүзәл. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, хәерле кич, кадерле дуслар. Исәннәрмесез, хөрмәтле остазларыбыз, кадерле кунакларыбыз, сәркешләр, әйдәманнар, бар җитәкләр. Без премиябезне дәвам итәбез һәм киләсе номинация ул ел кулдашы. Ел кулдашлары, игътибар, экраннарга. Без Сәләт бөгелмә аланыннан һәм без кәбестә. Мин сәләттә 17 елдан. Ә мин сәләткә 2013 елда килдем. Миңа калса, иң якты хәтирә ул минем кулдашымның кички чараларда бик матур җырлавы. Бөгелмә текә, барлык сәркешләр белә. Сәләткә без гел кайтабыз инде 10 ел биредә. Сәләт бөгелмә. Бөгелмә. Мин Сафина Лейсән. Ә мин Габделбаров Алмаз. Без Сәләт Санак каланың 3-нче төркем әйдәманнары. Мин әйдәман булып 2 ел эшлим. Ә мин әйдәман буларак әле 1 ел гына. Безнең төркемдә гитарист та, җырчы да, битбоксер да бар һәм бу әле бер Данир гына бит. Кулдашлар буларак күңелдә калган иң якты хәтирә ул форумнан соң беренче шәмшегебез тышта йолдызлар астында үткәрелде. Иң шәп кулдаш ул Ләйсән яңгыр шикелле. Юк, ул күзне чагылдыра торган алмаз шикелле. Сәлам Айсылу. Сәлам Рамис. Без Сәләт Рухияттан. Һәм безнең төркемебезнең исеме Тапкыруллина. Мин Сәләттә 2012 елдан. Мин дә 2012 елдан. Без бит бергә башлаган идек. Мин айдаман буларак 1-нче ел эшлим. Мин дә 1-нче ел эшлим. Мин 6 тапкыр булдым. Ә мин шибәрерәк. Ә безнең кулдашлар буларак иң зур уңышыбыз ул зарядкага бер кайчанда йоклап калмый идек. Иң шәп кулдаш ул Алмашлык. Нинди? Без. Мин Рафис Халилов. Мин Лиза Хуснуллина. Без Сәләт Раушан аланына. Безнең төркемнең исеме Беренче канал. Безнең төркемебезнең уңышы ул балаларның мәхәббәте. Иң шәп кулдаш ул акыллы, матур һәм мишәр, ягъни Илүзә. Минемчә иң шәп кулдаш ул Шаян, Тапкыр һәм Мишәр, Рафис. Мин Илвена Каримова һәм минем кулдашым Фәнил Галиуллин әнә тегендә утыра. Без Болгар туган тел форумының әйдәманнары. Кызыклы фактларга килгәндә, безнең Альфред исемле егет бар иде һәм аны форумда белмәгән бер кеше дә юк иде. Кулдашлар буларак күңелдә калган иң яхшы хәтирәләр ул балаларның соңгы көндә әйткән җылы сүзләре. Үсәбез. Бу безнең төркемебезнең исеме. Мин Илүзә Шавалиева. Мин Адель Хайрдинов һәм без Имәнкәйдән. Безнең төркемнең кызыклы факты ул. Төркемдә шуның кадәр күп кечкенә балалар иде. Мин алар белән бәләкәй чыштырдым.
Безнең төркемебезнең үзенчәлеге ул 2015 елда мин Аделнең әйдәманы булдым. Күңелдә калган иң яхшы хатирә ул безнең һәр шәмшегебез үзенчәлекле урыннарда узу. Мәсәлән, футбол турында. Йолдызларга карап. Мин Булат Гайнетдинов. Мин Фәридә Газизуллина. Без Сәләт шәхес аланы әйдәманнары. Безнең төркем исеме Тапкыр. Ничә тапкыр? 3 тапкыр. Әйдәман булып мин 1нче ел эшлим. Айдаман булып мин 4 ел эшлим. Безнең төркемнең кызыклы факты: самолет очканда без дип теләк тели идек. Кулдашлар буларак иң зур уңышыбыз мин 3нче дәрәҗә алдым. Минем шәмәхә футболка бар. Иң шәп кулдашлар шаян, шугы эмоциональ. Ягъни безнең кебек. Мин Алина Рамазанова. Мин Азат Башаров. Һәм без Сәләт Булгар аланынан. Безнең төркемебезнең үзенчәлеге 1нче сары галстук. 2нче сары галстук. Һәм 3нче сары галстук. Безнең кулдашлар буларак иң зур уңышыбыз ул 14 көн. 17 бала һәм бер гаилә. Иң шәп кулдаш ул ышаныч, Өмет. таяныч. Һәм Без әйткәндә, бу ел бу безнең өчен яңа номинация, ел кулдашлар номинациясе, һәм күп кенә төрле ярышлар булды, собеседование, спецситуацияләр, һәм хәзер без лауреатларның исемнәрен әйтәбез. Игътибар. 3 пар. Һәм алар. Син башлыйсыңмы? Әйдә. Рамис һәм Айсылу Сәләт Рухият аланы. Икенче пар Рәфис һәм Илүзә Сәләт Раушан. Өченче пар Булат һәм Фәридә Сәләт шәхес. Кем беренчелеккә ия була микән? Хәзер без моны ачыкларбыз. Монда миңа калса икеләтә катырак алкышларга кирәктер. Һәм бирегә җиңүче исемен әйтер өчен biz чакырабыз безнең якын дустыбызны, Сәләт ветераны, безнең спонсор Лениза Паризванова. Сәләт ветераннары форумы җитәкчесе, Luxury Fit ЕМС тренировкалар фитнес студиясе җитәкчесе Ризванова Лениза Миннихаляфовна. Яңа стайл, Лениза апа, яңа стайл. Бераз бит тә була. Хәерле кич, Сәләт. Шушы сәхнәгә 3нче тапкыр 3нче ел чыгам һәм 3нче ел дулкынланам. Һәм нәрсә әйтергә икән дип утырам. Минем рәхмәтем сезгә, сәлкешләр, әйдаманнар, баш җитәкләр, быелгы Сәләт Сәмрух премиясын оештыручыларга зур рәхмәт. Без 25 ел элек башлаган эшне дәвам иткәнегез өчен тагын бик зур рәхмәт. Бүген залда бик күп ветераннар. Әйдәгез аларны алкышлыйк. Кем шушы зур Сәләт хәрәкәтен башлап җибәрде? Әйдәгез бергәләшеп алкышлыйк. Каты иттереп. Әнә анда минем беренче әйдәманым утыра Римма апа. Римма апа, сәлам. Монда Айрат, Алмаз абыегыз. Мәдхур абый тигендә гаиләсе белән балконда. Лейсән апагыз Ветрова, Рәзинә апагыз Сафина һәм без дә менә бүгенге кулдашлар шикелле кулга кул тотынышып, бергә бер-беребезне гел ничек әйтәләр әле остан тотып торып. Гел шуның татарчасын белмим, Җәүдәт, поддержать итәбез дигән сүзне. Бәхетле итәбез. Әйе, бәхетле итеп, бер-беребезне бәхетле итеп, шуннан да бер-беребез белән бергә шул эшне башлаган идек. Һәм бүгенге әйдаманнар да шулай ук бергә бер-берсен бергә менә алар Белмим инде. Мин үзем казый буларак алар өчен һәрберсе өчен җан атып утырдым. Хәзер дә белмим, менә кем җиңгәнен, чөнки алар барысы да җиңүчеләр.
Менә кемнәрне күрсәттеләр? Алар 8 катнашучы иде бугай. Алар барысы да җиңүчеләр. Чөнки алар сәл кешеләр сезне яраталар. Чын күңелдән. Һәм сез аларны яратасыз. Ләкин бу бит инде бәйге, ярыш. Шуңа күрә җиңүчесез булмый. Барбер менә шушы 3 лауреат арасында иң лауреаты бар. Әйдәгез. Кем ул? Кем икән ул? Аның аларның исемнәре конвертта. Хәзер конвертны ачабыз. Йөрәкләр дөп-дөп килә. Ашыкмыйча гына, Лениза, ашыкмыйча гына. Анда язылган, борчылма. Димәк, безнең ел кулдашы номинациясендә җиңүчеләр Быел Булат Гайнетдинов һәм Фәридә Газизуллина. Булат! Сәләт Шәһрисаланы. Булат һәм Фәридә, сәләт шәхес. Аларны алкышлыйбыз аларны иң беренчедән. Алкышлыйбыз. Һәм без әйткәнебезчә, безнең бүген барыбыз да җиңүчеләр. Һәм менә монда тагын искитмәле, көчле 2 пар. Аларның исемнәре Рәмис һәм Айсылу. Рәмис һәм Илүзә. Сәләт Рухият һәм Сәләт Раушан кулдашлары. Сезгә дә безнең бүләкләребез. Истәлеккә бүләкләр тапшырабыз. Әлбәттә инде булар безнең үрнәкләребез һәм киләчәк буын сәлкешләре өчен, алар өчен мәгънәсендә өлге. Диплом. Ул безнең Рәфис һәм Илүзәгә диплом. Лауреат дипломы алкышлыйбыз. Һәм Рәмис һәм Айсылуга Сәләт Рухият шулай ук диплом. Алкышлап каршы алыгыз. Менә алар безнең супер кулдашлар, супер команда. Һәм әлбәттә безнең фото. Истәлеккә фото. Якынрак килегез, якынрак. Елмайырган утыбыз һәм барлык шатлык сөенечләребезне дә күрсәтәбез. Афарин, рәхмәт. Лениза апа, ерак китмә зинһар. Без сине буш кул белән җибәрмибез. Һәм безнең шулай ук бар махсус бүләк сиңа, Лениза апа. Якынрак кил, менә монда уртага зинһар өчен. Бөтен кеше күрсен. Оештыру комитеты исеменнән, Татарстан Республикасы Сәләт яшьләр иҗтимагый фонды исеменнән, менә шундый рәхмәт хатын без сиңа тапшырырга телибез. Сәләт дөньясын төзүдә актив катнашуы, сәләтле балалар һәм яшьләрне үстерүгә юнәлтелгән сәләт проектларын тормышка ашыруга зур өлеш керткәне өчен Лениза Резванова бүләкләнә. Алкышлыйбыз. Бик зур рәхмәт сезгә, һәм сезгә менә шундый матур чәчәк бүләге дә тапшырыла. Һәм Сәләт Стор үзәгеннән истәлекле бүләкләрдә. Сәләт белән бергә дуслык җипләре өзелмәсен һәм гөлбергә булык. Рәхмәт. Әнди бер-ике сүз, Лениза апа. Бер-ике сүз. Йомгаклап. Шушы 25 ел элек шушы мөхиткә кергәнем өчен, бергә бу эшне башлаганыбыз өчен Җәүдәт, сиңа бик зур рәхмәт. Һәм шуннан да мин беренче тапкыр педагог булып барган идем 94 елның Сәләт аланына 70 бала белән. Хәзер инде ул менә шул 20 мең бала 450 әйдаманны тәшкил иткән зур бер мөхит, акыл, рух, тел мөхите. Сезгә безнең эшне дәвам иткәнегез өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә мең рәхмәт безнең белән гел булганыгыз өчен. Һәм бик тиздән без ел аланы номинациясендә җиңү яулаган алан исемен ишетербез. Әмма дә ләкин аңарчы безнең бар тагын бер махсус номинация. Ул да булса ел партнеры. Зур рәхмәт барлык партнерларга. Министрлыкка, Яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгына, огромные слова благодарности Министерству образования и науки, Министерству культуры, Академии наук, отдельная благодарность Алексеевскому району Республики Татарстан, Министерству строительства. Этот список можно очень долго перечислять.
Бу елны премияның махсус номинациясы ел партнеры. Әлеге номинация кысаларында безнең иң кыю проектларыбызны шынга ашырга ярдәм иткән оешмалар җитәкчеләренә рәхмәтебезне җиткерәбез. При вашей непосредственной поддержке появляется новые смены «Сәләт», улучшается наша инфраструктура, и мы просто чувствуем себя увереннее. Большое вам спасибо. Зур рәхмәт. Һәм быел бу махсус номинациядә безнең бар 2 җиңүчесе әйтеп тә була, шулай бит? 2 җиңүчесе, 2 безнең шундый зур олуг дусларыбыз дисәк тә була. Әйе, һәм сезгә мең рәхмәт. Һәм шушы сәхнәгә алкышлап минем чакрасым килә Алексеевск муниципаль районын администрациясен вәкилен, командасының әгъзасын, ул да булса Чурин Николай Петрович. Алексеевск районының иҗтимагый сораулар буенча башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары. Этот приз, этот подарок вручается администрации Алексеевского района, которая на протяжении долгого времени, уже более 20 лет, нам помогает делать так, чтобы из маленького лагеря, маленькой смены в этом году уже уладится вместе 6 смен форума «Сәләт». Николай Петрович. Рәхмәт, эти бурные аплодисменты вашей команде. Һәм сезгә дә истәлеккә менә шундый матур махсус сәмрух дипломы тапшырыла һәм «Сәләт Стор» үзәгеннән истәлекле бүләкләр. Бик зур рәхмәт. Әйдәгез тагын бер кайнар алкышлап алыйк әле. Николай Петрович бер сүз әйтим әле дип әйтә. Әдип Әлмир, хөрмәтле Сөләйман, хөрмәтле Җәүдәт Шәфкат улы, хөрмәтле Җәүдәт абый. Хөрмәтле кунаклар, кадерле сәләтлеләр, балалар, рәхмәт сезгә. Биләрне сәләтле итүгез өчен. Родина Арбузова, Родина Бутлерова, 6 героев Советского Союза, 6 героев социалистического труда, 10 академиков приветствует, желает вам быть здоровыми, быть больными и быть счастливыми. Здоровыми любовью, больными любовью нашей Родине, Татарстану, его президенту, и нашей великой России, его президенту Владимиру Владимировичу Путину. Спасибо. Николай Петрович, һәм бездән зур сәлам главага, большой привет Владимиру Константиновичу Казанкову, которого мы очень любим и благодарны за поддержку. Большое спасибо всей команде. Рәхмәт, Алла буйырса, зур командабыз белән кабаттан очрашырбыз. Һәм чираттагы партнерыбызны да игълан итәргә вакыт җитте. Ул да булса Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Алар да гел безнең белән, алар да безнең дус партнерларыбыз. Һәм бирегә без сәхнәгә Гараев Алмаз Әлфир улын чакырабыз. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт театрының актеры. Сәләт дуста. Баршаңызға да хәйрле кич, исәнмесез? Юк, син сүз биргәч әйтеп калыйм әле. Әлеге бәйрәмгә киләсем белгәч, бүген көне буе костюм сайладым, шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, сәләтлеләр, иң кадерлесен кияргә булдым. Бүтән кеше бүген Җәүдәт абыйга рәхмәт әйтәм, мин дә әлеге рәхмәтләр исемлегенә кушыласым килә. Җәүдәт абый мәктәп елларында бик талантлы һәм бик акыллы бала булып, сәләткә эләгә алмаган өчен сиңа бик зур рәхмәт. Ләкин шуңа да карамастан, инде 25 еллык тарихы булган Сәләтнең якын дусларының берсенә әверелгән өчен рәхмәт кенә түгел, түбәнчелек белән сиңа баш иям, Җәүдәт абый. Алмаз Гараев. Гомерле булыгыз. Бу сүзләр кайнар чын алкышларга лаектыр. Алмазга да шулай ук махсус диплом һәм Сәләт Стор бүләкләре тапшырыла. Зур рәхмәт һәм барлык командагызга. Тимур бирә торган бер-ике сүз. Сәләт кәеф ничек? Рәхмәт, кәефләр шәп. Ел партнеры номинациясының спонсоры Сәләт Стор яшьләр киеме һәм аксессуарлар кибете. Биредә һәрбер кешенең үзенчәлеген чагылдыра торган татар милли мотивларына бай булган заманча киемнәр һәм аксессуарлар җитештерелә.
Рәхмәт Сәләт Стор, Булат Камалов аның җитәкчесе. Алга таба шулай ук бергә барыйк, бердәм булыйк. Һәм Биргә без Әйе. Шакырамыз. Сәләт Аланы номинациясе 2 минуттан, 3 минуттан булачак. Әмма аңарчы сез хәтерлисездер бит. Биләр 2017. Аның хиты. Без бәхетле. Без бәхетле. Әйдәгез әле. Менә шушы җырны бергә җырларга һәм биергә сез әзерме? Алайса киттек. Киттек. Әнә ул өстә, алтын су төстә, синең караш кебек кайнар җир кояшы. Бергә! Син дә тоясың, яңгыр коясың, безне сайлар алар, бу җәйге айлар. Син бәхетле, мин бәхетле, җиргә сыймас ул бәхетле, сизәсеңме? Ул бәхетле, саф бәхетле, күңел тоя, син кабатла, без бәхетле. Мин яратам, мин яратам, нурлы караш, елмаюын мин онытмам. Юлларыма җырлар аша, соңгы тапкыр барганым һәм мин аңлатам, сине мин югалтмам. Әнә ул өстә, зәңгәр су төстә, безне сайлар алар, ямьле җәйге айлар. Алда бик олы, шатчылар тулы, бергә узган юлым, тәүге хәтирәсе. Син бәхетле, мин бәхетле, җиргә сыймас ул бәхетле, сизәсеңме? Ул бәхетле, саф бәхетле, күңел тоя, син кабатла, без бәхетле. Мин яратам, мин яратам, нурлы караш, елмаюын мин онытмам. Юлларыма җырлар аша, соңгы тапкыр барганым һәм мин аңлатам, сине югалтмам. Катарталар, яңгырлар һәм давыллар, юрап искән җилләр дәшә сиңа. Ясаган садыңнар, алтыннан һәм бакырдан, минутлар кирәк, беләсеңме? Без бәхетле. Сәхнәдә киләчәк әйдәманнар командасы. Ясаган садыңнар, алтыннан һәм бакырдан, минутлар кирәк, беләсеңме? Юлларыма җырлар аша, соңгы тапкыр барганым һәм мин аңлатам, сине югалтмам. Сине мин югалтмам. Әфәрин сәхнәдә Алла бер сага киләчәк әйдәманнар командасы. Аларны алкышлыйк һәм әлбәттә зур рәхмәт безнең супер җырчыбызга, супер йолдыз шунда булса, Илназ Сәгъдуллин. Эмоцияләр ташый, шашкан хисләр монда инде
атылып чыгалар күңелдә генә тормыйлар, әйме. Үзеннән-үзе бийсе, үзеннән-үзе кычкырасы, үзеннән-үзе сәләт биләр формына кире кайтасы килә. Менә шундагы рәхәтлек, шундагы эмоцияләр әле генә чәчелә булса. Әйе, зур рәхмәт. Менә дигән номер булды, менә дигән Менә видео. атмосфера. Һәм шушы атмосфера менә хәзер тагын да көчлерәк булачак минемчә. Чөнки бик тиздән без ел аланы номинациясендә җиңүче исемен ишетербез, белербез. Ниһаять, бүген без әлеге кичәнең иң кайнар кульминацион ноктасына килеп җиттек. Бүгенге көндә сәләт профильле аланнарның географиясе Татарстан Республикасының күпчелек районнарында. Шулай ук күрше Башкортстан, Чувашия һәм Самарага канатларын җәйде. Ел аланы номинациясе ул үзенә күрә үзенчәлекле номинация дип әйтер идем мин, чөнки нәкъ менә бала сәләт дөньясы белән шушы җәйге аланнарда таныша, сәләт белән шуннан дуслашып кала һәм сәләт белән шуннан хисләнә башлый. Әйе, алан ул баланы сәлгешкә, студентның әйдәманга әверелү урыны. Сәләт аланы ул кызыклы уку-укыту программасы һәм көчле атмосфера һәм менә монда утырган командалар. Итак, номинация Ел аланы. Внимание на экран. Сәмрухта Раушан, сәлам сезгә дуслар, иң шәп алан сиз артта калма, дисез Сәләт Раушан. Без Сәләт Раушан ваҗитләре. Мин Игорь һәм мин Сәләттә инде 2011-дән. Мин Фәнин һәм мин 2012-дән. Мин Гөлдәния һәм мин 2013-тән. 2017 елда безне бер алан берләштерде. Ул Сәләт Раушан. Аның тарихы инде 1994 елдан бирле үз эшен алып бара һәм аның шундый төп фишкасы ул да булса Татарстан һәм регион күләм иң зур һәм көчле олимпиадниклар белән эшләү. Быел аланда 180 бала һәм 16 әйдәман ял итте. Әйдәманнар ял итмәде, алар эшләде. Бездә үзенчәлекләр эшләү генә түгел. Бездә 200-дән артык үзенчәлек. Иң шәп алан Сәләт аланы. Хәерле көн, Сәләт аланы. Без азнакай, вот шулай без азнакай, без азнакай, син безгә елмай. Мин Диляра Сабитова, Сәләттә 2007 елдан. Мин Дилән Югматуллина, Сәләттә 2012 елдан. Безнең аланда 53 бала ял итә. Аларның үзенчәлекләре: беренчесе төп тематикасы челлендж, икенчесе Азнакай рекордлар китабы һәм өченчесе Алтын лачын премиясе. Балаларга иң ошаган чара ул үзләре үткәргән чаралар. Мәсәлән, герой хәле һәм импровизация чаралары. Иң шәп алан Азнакай, бу бит иң тәкә алан, әйе Сәләт Азнакай, бу бит иң тәкә алан, әйе Сәләт Азнакай, бу бит иң тәкә алан, Азнакай. Сәләт, санап, иң шәп алан. Мин Ләйсән Сабитова һәм мин Сәләттә 2006 елдан. Мин Ләйсән Гатауллина һәм мин Сәләттә 2011 елдан. Гадәттәгечә, безнең аланда егетләр саны кызлардан караганда күбрәк. Нәкъ безнең аланда 80-гә якын программист-шахматист, программист-футболист, программист КВНчы, хәтта программист аниме яратучы бала ял итә. Кичкә әйдәман, Евровидение, фәннәр фестивале һәм төрле IT-контестлар уздырыла. Иң матур кызлар, хей, текә егетләр, хей, без бергә узса да сәгатьләр, көннәр, айлар, булсан син сәлкеш яки әйдәман, күтәр кулларны өскә, без бит Сәләт санак. Сәлам, без Сәләт Биләр каласы. Мин Диләр Халитова, Сәләттә 2012 елдан. Мин Дамир Гарифуллин һәм мин Сәләттә 2010 елдан. Безнең аланыбызда 80-дән артык бала ял итә. Безнең аланыбызның төп үзенчәлеге без хуҗалар. Иң шәп алан ул Раушан. Бөгелмә. Биләр каласы. Сәләт Биләр каласы, монда мәңге каласы, бердәмлектә көч безне сәламлибез без сезне. Без Сәләт Самара һәм дә инде Сәләт Иске Казан аланнарыннан. Мин Булат Вәлиуллин, Сәләттә 2011 елдан. Мин Тимур Назаров, Сәләттә 2014 елдан. Сәләт Самара аланында 73 бала ял итте. Иске Казанда 53. Сәләт Самара аланы бик үзенчәлекле. Беренчедән, без иң яшь алан. Икенчедән, безнең
тематикабыз бик тә кызыклы. Ул галәм. Иске Казанда иң җылы атмосфера һәм тарихи байлык. Иң шәп алан ул. Бәлки Сәләт Самара, Бәлки Иске Казан, бәлки икесе дә. нәкъ шулай. Һәм йомгаклау номинациясенең нәтиҗәләрен игълан итәр алдыннан безнең ярдәм белән булдырылган Самрух 2017 премиясенең бүләкләү фондын күрер өчен режиссерны fund.salat.biz сайтыннан алынган рәсемне күрсәтергә сорыйбыз. Игътибар экранга. Күпме акча җыйдык икән без? Афәрин! Афәрин! 151,200 сум! Афәрин! Афәрин! Алкышлар! Алкышлар тамчыдан күл җыела диләр, монда шактый сумма җыелган дип һичшиксез горурланырга була. Һәм сәхнәгә ел аланы номинациясе лауреатлары чакырыла. Алар да булса Сәләт Раушан аланы. Сәләт Самара аланы. Сәләт Санак аланы. Әйдәгез, рәхим итегез. Ел кулдашларын билгеләгәндә, йөрәкләр ипләтә генә каты дулкынланса, монда 200-ләдән ныграк дулкынлану хисе бардыр минемчә. Менә алар. И награждение, и объявление победителя в итоговой заключительной номинации «Ел Аланы» мы приглашаем на эту сцену заместителя министра по делам молодежи и спорту Республики Татарстан, нашего друга, нашего партнера Рустама Маратовича Гарифуллина. Ел Аланы номинациясе җиңүчесен билгеләү өчен кадерле кунагыбызны сәхнәгә чакырабыз. Рустам Маратович. Вам слово. Сезгә сүз. Исәмесез, кадерлы дуслар, уважаемые почетные гости, я вас поздравляю с этой прекрасно организованной церемонией вручения премии. В прошлом году на такой церемонии ползала было награждено. И я смотрю сейчас на вас, на одухотворенные лица и радуюсь. Радуюсь за то, что молодежь нашей республики в надежных руках. Десятки тысяч, на самом деле, молодых людей проходят через ваши души, через ваши сердца. И я вам хочу пожелать, чтобы вы берегли наше национальное достояние нашей республики. Руководством нашей республики очень сильно поддерживается молодежь, молодежная политика. Уже где-то более половины подростковых клубов у нас в республике отремонтировано, половина лагерей нашей республики отремонтирована. Для Салята построен прекрасный лагерь ФНСР. Есть планы по реконструкции благодаря активной позиции Тимура Сулейманова, его отца, лагеря «Звездный». И вот эта вся инфраструктура, она для вас. Насыщайте ее, воспитывайте наших детей на благо нашей республики и России. Спасибо. Большое спасибо, Рустам Маратович, Зур Рахмет. Но конверта пока не будет, потому что в этой номинации у нас есть специальный приз. Интрига в интриге, как называется, как говорится. Һәм ел ачышы махсус бүләк, ел ачышы махсус бүләге. Кемгә бирелә, без беләбез. Әйдәгез бергәләшеп, шушы аланның исемен әйтик. 1, 2, 3. Сәләт Самара, ел ачышы. Чын күңелдән сезне котлыйбыз һәм сезгә дә истәлеккә шундый матур Самрух символикасы белән кыйммәтле бүләкләр тапшырыла. Бик зур рәхмәт. Әйе. Истәлеккә фото. Ерак китмәгез, Булат Тимур. Димәк, хәзер җиңүче исеме. Әйе. Тагы да дулкынландыргыч мизгел. Не торопитесь открывать, Рустам Маратович. Спросим, кем җиңә сезнең уйлавыгызча? Кем? Барабанная дробь. Барабанная дробь. Сәләт Санак.
Котлыйбыз Сәләт Санак 2017 Самрух ел премиясенең ел аланы номинациясында җиңү яулый. Монда бәхеттән күз яшьләре дә, монда шатлык хисләре дә, монда алкышлар да чын күңелдән Әйдәгез котлыйбыз. бергә котлыйбыз. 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 Һәм шулай ук дипломнар безнең ике лауреатка. Ул да булса Сәләт Самара һәм Сәләт Раушан аланнарына. Чын күңелдән сезне дә алкышлап котлыйбыз. Сезгә дә истәлеккә Самрух символикасы белән кыйммәтле бүләкләр тапшырыла һәм Фан 24 күңел ачу үзәгеннән дә истәлекле бүләкләр тапшырыла. Сәләт Самара, сезгә диплом, тагын бер абау күп җыясыз бүген. Һәм Сәләт Раушан аланы. Алкышлар. Әлбәттә, күмәк фото. Күмәк фото. Истәлеккә фотога да төшәбез. Афәрин, зур рәхмәт, Рустам Маратович. Без котлыйбыз барлык җиңүчеләрне һәм җиңүчеләр. Зинһар, монда калабыз, чөнки без Тантанабыз чөнки безнең ахырына якынлаша. Бүгенге шатлыгыбызны безнең белән уртаклашканга һәрберегезгә дә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Ничә еллар дәвамында безнең белән бергә булганыгызга, һәр барчагызга да мең рәхмәт. Мы благодарим всех идейных вдохновителей, всю большую команду премии «Самрух» и оргкомитет. Давайте им поаплодируем. Те, кто за звуком, те, кто за светом, те, кто за кулисами. Зур команда, команданың җитәкчесе Гүзәл Усманова. Минемчә, молодцы, Афәрин, искитмәле эш башкарылды. Һәм, әлбәттә, бүгенге барлык җиңүчеләрне, геройларны, финалистларны без сәхнәгә чакырабыз. Әйдәгез бергә, яңадан, зинһар, чыгыз сәхнәгә. Чөнки сез барыгыз да бүген җиңүчеләр. Самрух та, Сәләт тә сезнең планнарыгызны тормышка ашырырга ярдәм итсен, илһамландырсын, яңа көчләр идеясы сездә талчып торсын. Менә алар, әйдәгез алкышлап, яңадан. Әйдәгез менә монда уртага чыгыз, уртага. Якынрак, 5 адым алга, әйдәгез. Якынрак басыйк. Якынрак, бөтен кеше күрсен сезне. Менә алар. Бу алкышлар һәммәгезгә дә, чөнки һәр барчагызның да монда тырышлыгы, хезмәте, йокысыз төннәре һәм идеяләре бүләкләнә дип әйтик. Әйдәгез тагын да якынрак 2 адым алга, чөнки хәзер безнең була йомгаклау җыры. Һәм киләсе җыр сезнең һәр барчагызга бүләк. Без сезне яратабыз. Зур рәхмәт, Афәрин. Рәхмәт, Сәләт, рәхмәт, Самрух. Әйдәгез алкышлыйк, яңадан, менә алар безнең җиңүчеләребез. Алышкан әлдә, күчкәндә җәйгә сулаша, кышкы даланың һәм минем хәлемдә үзгәрсә көчем тулаша, оча алалар, алафакка тикле иртә. Kanatında her bir ite, yiğit yeşillerinin barı, meska yaştan ısrar uşağımız, sen ruj
Күп төрле ярышлар уздырылды. Зур рәхмәт барыгызга да, зур рәхмәт безнең жюри әгъзаларына. Һәрбер катнашкан сәркеш әйдәман, әлбәттә җиңүче. Һәм алар барысы да бүген сәхнәдә. Афәрин! Әлбәттә, безне барыбызны да берләштергән сәләткә дә зур рәхмәт. Зур рәхмәт! Рәхмәт барыгызга да, кадерле кунаклар, оештыручылар, сәркешләр, әйдәманнар, бар җитәкләр. Бик зур рәхмәт. Гел бергә булып, бердәм булып, сәләт безне берләштерде. Киләсе чыгышуларга кадәр рәхмәт.